Исәнмесез, хәерле көн. Шулай башлыйм сүземне. Татар кызы Алинә дип таныштырам үземне. Гарәп телендә исемем югары, затлы дигәнне аңлата. Мин Киров өлкәсе Нократ Аланы төбәгенең иң матур почмагы Иске Пенәгәр авылында тудым. Элек-электән безнең нәселебез авылыбызда данлыклы һәм хөрмәткә лаек булган. Туганнарыбыз әтием һәм әнием ягыннан да тату һәм ярдәмләшеп яшибез. Нәселебезнең бер ботагы гаиләбез белән таныштырып китәм. Әтием Шайдуллин Илсаф Фәрит улы Күкмара таба заводында мич чыгаручы булып эшли. Әтием көчле, тырыш, эшендә алыштыргысыз абруйлы мастер. Әнием Шайдуллина Алсу Минимулла кызы балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Минем әни акыллы, чибәр, уңган хатын кыз һәм яхшы тәрбияче. Аны балалар бик яраталар. Абыем Шайдуллин Әлфис Илсаф улы Нократ Аланы шәһәрендә механика техникумында урта һөнәри белем ала. Укуыннан буш вакытында Нократ Аланы шәһәрендә мичта заводында эшли. Алар миңа һәр эшемдә терәк булып торалар. Якыннарымның терәге үз-үземә ышанычымны ныгыта һәм зур биеклеккә ирешү теләген арттыра. Мин Иске Пенәгәр урта мәктәбенең 9нчы сыйныфында укыйм. Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәте җитәкчесе, волонтерлар отрядында торам. Төрле чараларда һәм олимпиадаларда катнашам. Төбәк-ара хәрби патриотик юнәлешле чараларда катнашып барам. Минем һәр эшемдә дусларым ярдәм итеп тора. Без бергә төрле чаралар белән кичкенә яшьтәге балаларга халкыбызның көн күреше, гореф-гадәтләре, йолалары белән таныштырабыз. Мин кичкенәдән биергә ярата идем. Мәктәптә укый башлагач, авылыбыздагы мәдәният йортында бию түгәрәгенә йөри башладым. Анда минем яшьтәге кызлар белән үзебезнең төркемне булдырдык. Җитәкчебез белән төрле чараларда катнашып урыннар алдык. Буш вакытларымда йөн һәм буяулар белән рәсем ясарга, шигырьгә, салатлар ясарга һәм төрле ризыклар пешерергә, төрле экспериментлар ясарга, биергә, җырларга, совет кинолар карарга яратам. Алга таба мин кондитер һөнәре сайларга телим. Төрле тәмле ризыклар пешерергә яратам. Әти-әниемнән эштән кайтуына өстәл әзерләп каршы алам. Сез миннән ни өчен мин бу конкурста катнашырга телим дип сорарсыз. Минем кебек кызыксынулары һәм авыллары булган яшьләр белән танышу, аралашу, үз белемнәремне һәм осталыкларымны яңарту өчен, үзем өчен яңадан-яңа ачылышлар, осталыклар алу. Үземә тормышта алга барырга һәм бирешмәскә дип девиз сайладым һәм алдагы тормышымда шушы девизыма тугры калырга иде. Шушы девизыма карап яңа үрләр яуларга. Ни сораулар бирәбез? Сезнең авыл зурмы? Зур. Татарлар монда, башка милләт вәкилләре дә яшәме? Татарлар да бар, бар шундый рус гаиләләрдә. Сезгә татарча сөйләшеп йөрергә мөмкинлек бармы? Бар. Без урамда да татарча сөйләшәбез, бию кружогына барсак та татарча сөйләшәбез, мәктәптә дә татарча сөйләшәбез, сабантуйларда менә булган бөҗәдә татарча сөйләшәбез. Татарча укытыламы, татар теле укытыламы мәктәпләрдә? Укытыла, но бик күп укытылмый, атнага 2 дәрес безнең. Берсе әдәбият та, Берсе әдәбият, берсе татар теле. Син кайсы авылдан әле? Иске Пенәгәр менә. Иске Пенәгәр менә кайсы ягы белән данлыклы сезнең? Иске Пенәгәр. Мәчет безнең Иске Пенәгәрдәме? Әйе. Әйе. Шулай Зиятин абый белән. О, Зиятин хәзрәт сезнең бик көчле хәзрәт икән дилайме? Хәзер менә без бию кружогына йөрибез бит. Пенәгәрдә бию кружогы бар. Шулай ук бию кружогы белән безне күп җиргә хәчүкра башладылар. Әйе. Шуның белән танылды дип уйлыйм. Аннан соң менә сезнең мәчет бер генә җирдә ул. Тәүлек буе 100 километрга мәчет. Анда ничә экран бар, анда ничә компьютер бар, анда нинди көчле библиотека бар. Һәм бер вакытта 100 километр. Кеше керә, нинди китап алган язып алып чыгып китә, китергәне язып бөтен әйе. Һәм бөтен авылның тарихын өйрәнгән мәчет ул. Анда искитмәле сездә хәзинә инде ул сезнең. Ул хәзрәт. Зиятин хәзрәт. Әйе, искитмәле ул. Без анда 150 хатын кызлап бардыкмы, 100 хатын кызлап бардыкмы бөтен җыеп күрсәтергә. Гаҗәеп ни алар. Менә әлеге конкурска ничек катнашырга ниятләдең, ничек килергә булдың? Укытучымы, кем менә юнәлеш бирүче булды? Укытучының әйтте, конкурста катнашып карыйсың килмиме диде. Ул миңа әйтте, инде конкурс ничесе була диде. Без аның белән сөйләштек, аны бөтен нәрсәне именно ашарга пешереп карыйсыз диде, шигырьләр өйрәнәсез диде.
Мен вот шуның өчен катнашасы килде. Ашыга пешерге өйрәнәм дип. Әйе, күбе бер өйрәнәм дип. Шулай ук дуслар табасың, менә кызлар белән сөйләшәсең. Шулай ук үзең өчен яңа әйберләр беләсең. Үзең кызыксынган әйберләр белән кеше кызыксына, шундый кешеләрне дә табасың. Яңа дуслар табыр өчен дә катнашасы килде. Менә сез бит Татарстан чит әдәбияты Киров өлкәсе булгачтан, гаилә куруга килгәндә, анда менә татар булырга тиешме синең яки башка милләт вәкиле дә ярыймы? Егет булса, нинди дә ярыймы, шундыйрак фикер бармы? Әйтәләрме өйдәгеләр мәсәлән? Әниде, әтиде, әби белән бабайды татар булсын дип. Аны табу шанслары зурмы? Әз дип уйлыйм. Татарлар күп бит ул. Ул күп шәһәрләрдә дә татарлар бар, менә уларда да татарлар күп. Сезнең гаиләгездә, авылыгызда нинди гореф-гадәтләр сакланган? Кайсыларын беләсең? Тагын бер. Гореф-гадәтләр кайсылары сакланган? Без гаилә белән атна саен мәчеткә барабыз. Шулай ук менә гаетне алсак, корбан ашлары, шундыйлар сакланган. Алина, нинди татар хатын-кыз язучыларын беләсең? Санагыз әле. Айсулу Хасанова, Мәдинә Маликова, шулай ук үзебезнең якын яктан Эльфирә Кадырова, Зифа, хәтерләмим. Кадырова. Хәзерге ниләрне әйтәм. Менә журналистикада сезнең бөтен яңалыкларны кем яктыртып бара? Татарларның сезнең газетада. Шәмсия апай. Шулай ук Зиятин абыйдагы. Зиястин абыйның шулай. Нинди китабы чыкты Зиястин абыйның? 3 томлык. Инде хәзер артмаса 3 томлык. 3мө? Зур китаплар. Бен авыл турында хәтерләмим. Беренче шуны инде үзегезнең авыл тарихы турында беренче китап, икенче китап, өченче китап булып чыкты. Ул китапта бөтен авыл язылган, башта инде булган, бөтен укытучылар. Мин шаккаттым ул китаптан. Үзем кытлап Зияздин хәзрәтне җибәргән нигә хәте бар. Шул хәтле бер тикләп җыярга китми. Исем китте. Авылыгыз нинди атама белән йөртелә сезнең? Ишеткән бармы синең? Юк. Икенче нинди шәһәр дип йөртелә ул? Алар яшьләр белән торгандыр Шәмсия анаймы? Икенче Мәскәү дип йөртеләләр, Хәзер инде аның хәтта сатып алып бит. Хәзер биткәндер. Алар икенче Мәскәү дип йөртелә торган авыл, аның ни бар? Сезнең исем бар. Менә белеп кайт инде, икенче Мәскәүгә кайтасың хәзер. Итек басып алар сатып, менә сату белән шөгыльләнү икенче Мәскәү. Күнәгәрдән киттем, икенче Мәскәүгә кайттым дип кайтам. Тыршып сабак укыгач, галим булып җитәр ул. Тыршып сабак укыгач, галим булып җитәр ул. Йокла улым, йом күзең, йолдызым, кичтән йокым Колада елап үтә көндезең, кичтән йокым колада елап үтә көндезең.
Бәхетләр сөйләрмен, бәхетле бул диярмен, синең теләк теләрмен. Бәхетле бул диярмен, синең теләк теләрмен. Исәнмесез, кадерле жюри әгъзалары. Мин сезгә бүген үземнең кош теле пешерү осталыгымны карап үтәргә тәкъдим итәм. Аны баса башлыйбыз. Аның өчен мин барысын да әзерләдем. Камырны басыр өчен безгә 2 тулы йомырка һәм 1 йомырканың сарысы кирәк булачак. Ул чакта кош теле уалып тора торган булачак. Шимтеп кенә туз. Һәм булатабыз. Алга таба ун салабыз. Камырны йомшак кына итеп басабыз. Камырны йомшак кына итеп бастык. Хәзер без камырны пакетка салабыз. Һәм камырга 5 минут өлтүрүп бирәбез. Без әбиләрдән калган гадәт буенча кош телен ат муенда пешерәбез. Безнең кош теле әзер. Без аны хәзер бизәп җибәрәбез. Беренчесен без шикәр оны белән бизибез. Безнең якта кош телен әлишей тукмашыда дип әйтәләр. Аны куертылган баллы сөт белән һәм көнҗәт орлыгы белән бизиләр. Безнең кош телебез әзер. Рамазан аеның 4нче көне бара. Һәм ифтарда без бөтен гаиләбез белән авыз итәбез. Барыгыз өчен зур рәхмәт. Сау булыгыз. Муса Җәлил, Хәдишә. Күрше кызы Хәдишә шулай гадәттәгечә озак йөреп бакчада кишегеп кайтты кичә. Каравылчы карт аның ишетмәгән кайтканын, шуңа күрә ачмаган Хәдишәгә копканын. Копкада тимер йозак. Хәдишә көткән озак. Тышта кунып булмый бит. Булса да гөрчә йөз ак. Ахыры кызга уй килә. Төнлә белән кем күрә? Күп тикшерми Хәдишә, каймашы сикрә. Кайтып керә йортына, кайткач бардан отыла.
юбка гына йыртыла. Ул көрсін деп ямамай, оны-мұны қарамай. Иртен китә хезмәткә, кешерергә ярамый. Әлдә кичәсен кайтып, йоклаған кырын ятып, күрше каршык эшенә шак җибәргән уятып. Менә бара ул, кара, юбка гына чайкала. Исе китеп хатын-кыз юбкага карап кала. Икенче көн ни күрим? Бер елыйм да, бер көләм. Урам тулы хатын-кыз бар да йыртык юбкадан. Кичегез, күршем теккәнче, мода дип көн үткәнче. Бар да йырган юбкасы бот төбенә җиткәнче. Эй, Хәдичә, Хәдичә, кичегеп кайттың кичә. Нинди эшкә чуалдың, яңа мода чыгардың. Кызлар, төнлә йөрмәгез, читәннән сикермәгез. Тегене моны йыртып, мода дия күрмәгез. Рәхмәт, шулай итәрбез, Алинә. Рәхмәт акыллым, ярымы? Хәерле, исәнмесез? Сәлам белән башлыйм сүземне. Таныштырыйм дип чыгып бастым, ләкин читен икән мактау үзеңне. Мин Мөхәммәтҗанов Инсаф Фазыл улы булам. Тәптиш татар мәктәбенең 9-нчы сыйныф укучысы. Туган авылым Тырман. Туган җиремне, аның болыннарын, кырларын бик тә яратам. Киләчәктә мәктәпне тәмамлап, табиб һөнәрен үзләштерергә уйлыйм. Бәйгедә катнашуымның төп максаты үземне сынап карау өчен. Мондагы биремнәрне үти алырмынмы? Әллә шул биремнәр алдында да югалып калырмынмы? Менә шушы сорауларга җавап эзләү катнашуымның төп максаты. Мин бит гади генә татар егете, гади генә авыл баласы. Әти-әниләрем татар минем, татар бит мин, авыл баласы. Горурланам татар булганыма, яратамын газиз телемне. Үрнәк миңа Җәлил белән Тукай, истә саклыйм туган җиремне. Төрле милләт арасында яшәсәм дә, горурланам татар халкына. Онытмыймын динем, ислам минем. Хөрмәт итәм башка халыкны да. Барлык катнашучыларга да уңышлар телим. Каушама, Исәф, иркен тот үзеңне, син молодец егет безнең. Сезнеңчә, чын татар егете булу өчен татар булып туу гына җитәме? Юк, татар егете булыр өчен 70 һөнәр, егет кешегә 70 һөнәр әздә дигән кебек әйтемдә булырга кирәк. Шулай бөтен әйберне эшли белергә кирәк. Шулай. Анда татар булуга җитми, бөтен телләрне белергә кирәк. Ну, татар теленнән ара телләрне белергә кирәк. Шулай. Әйе, синең фикерең шулай. Тага кемдән инде әйдәгез? Менә Инсаф беренче вәкиле бит инде ул белән. Син тагын нинди бәйгеләрдә, кайларда беренче булганың бар икән, сөйләрсең төрле. Беренче булган юк, но минем номинациялар алган бар. Иң көчле малай дигән номинация алган бар, татар малайында, Тәтеш районында үземдә. Ике тапкыр татар малайында катнаштым. Беренчесе Тархан районында, икенчесе Тәтеш районында, шулай. Аларда ел сайын татар егете, татар кызы үткәрелә шуны. Театрларда уйнадым, күп театрларда. Минем кубокта бар театрда уйнаган өчен. Үзеңне нәрсәдә менә мин шушы эштә бик оста дип саныйсың? Там рейтинг. Кайсы эштә үзеңне бик оста дип саныйсың? Төрле караганда. Укыганда. Дөрес әйтә, төрле карау иң Ихласлык хәзер кадерле сыйфат. Инсаф бу сорауга степендә әйтим инде, менә авылда калырга җыенасыңмы, киләчәгең максатың нидирәк синең? Ну, мен киләчәктә табибка укыйсы килә, Казанда. Менә шулай. Авылга кайтып йөрим инде. Терлекләр карыйсы бар бит. Бар
теге помидорлар өчен тартмалар ясадыган инде. Миндә бер сорау туган я. Аның астын нишләп калай теге тимер калай белән капларга кирәк? Аннан içinde һава үтми шикелле. Такта белән капламыйлармы? Аның хикмәте нәрсәдә? Әтиң шулай өйрәттеме әллә бер җирдән укып белдеңме сен шулай икән? Миңа әти шулай өйрәтте. Ну, потому что менә су сипкәндә такта эшерә инде вакыт белән. Калай шулай. Менә. Калай заграк тора. Помидорлар эшермәйме соң? Юк. Чөнки үзең ясаган әйбердә помидорлар яхшырак та үсә. Үз гаиләңдә кем белән горурланасың? Һәм ни өчен? Үземнең Алла дәвәтим белән. Ул сугышта пленнан качып кайткан, күп батырлыклар эшләгән сугыштан. Менә шулай. Үзенең дусларын пленнан коткарган, алар бергә качканнар. Ул немец телен өйрәнгән. Мәсник булып эшләп торганда, ул сугыш беткәнне немецлар ишеткәч, аларны иртә белән атмакчы булганнар. Ул немец телен белгәнгә, шуны аңлап алганда, үзенең дусларына әйткән. Һәм алар подкоп казып качканнар төнне. Немецлар иртәбән генә аны белгән. Һәм аларны өлгермәгәндә инде алар сулыктан узганнар булганнар инде. Менә шулай. Үземнең дәвәти турында сөйләячәкмен. Мөхәммәтҗанов Гәрәй Мөхәммәтҗан улы. Минем дәвәтиемнең әтисе, карт дәвәтием була. Ул 1906 елда туган. Сугыш башланганда аңа 35 яшь була. Сугышта катнашып бик күп батырлыклар күрсәтә. Бабам беренче Украина сугышында сугыша. Тоткынлыкка эләгә. Фашистларның ышанычын яулап, терлек суючы булып хезмәт итә башлый. Шунда әз-әзләп немец теленә төшенә. Тавык фермасында йомырка җыючы булып та хезмәт итә. Һәм тоткындагы иптәшләренә йомыркалар алып кайта. Ул шулай күпме кешене үлем тырнагыннан коткарып кала. Сугыш бетә дигән хәбәрне ишеткәч, бер төркем әсирләр төнләп качарга дигән ният кылалар. Чөнки немецлар аларны алып чыгып атмакчы булалар. Төне буе казармасын казып, чыгып качалар. Немецлар моны белеп алалар. Артларыннан этләр белән куа башлыйлар. Шулай кача торгач, үзебезнең кешеләр янына килеп чыгалар. Дәвәтиләрне сатлык җаннар дип Мәскәүгә алып китеп тикшерәләр. Аларны Донбасс шахтасына эшкә калдыралар. Аларны туган җирләренә 1946 елга гына кайтаралар. Исән-сау авылга кайтканч, күңелле гел изгелектә була. Сугышта киткәнче бабайның 3 баласы була. Кайткач тагын 3 баласы туа. Йомгаклап шуны әйтәсем килә. Бабаем бер кайчанда дошманнар алдында тез чүкмәгән. Батыр йөрәкле булып кайткан. Бу язма да дәвәни сөйләгәннәрнән. Хәерле көн, хөрмәтле жюри әгъзалары. Язар да җитте, рассада утыртырга вакыт. Шуңа күрә мин помидор рассада өчен ящик ясамакчы булам. Кайберләрегез әйтер, кибеттән сатып алу җиңелрәк бит. Тик йөрәк җылын биреп ясаган ящикта помидорлар яхшырак үсә. Аның өчен безгә кирәк булачак кадаклар, ышкы, чүкеш, угольник, карандаш, үлчәү, пычкы, 2 такта һәм төбе өчен тимер пластина. Беренче тактаны ышкылыйбыз. Ышкылагач шушындый матур такта килеп чыгарга тиеш. Такталарны тигезләп кисәбез. Хәзер пычкы белән кисәбез. Хәзер 50 сантиметрлап үлчәп алырга кирәк. Сантиметр үлчәп кискәннән соң, шушындый такталар килеп чыгарга тиеш.
Хәзер башларын 30 сантиметрлап бүлчәргә кирәк. Такталарыбыз әзер булгач, аларны кадакларга кирәк. Кадаклап бетергәч, шушындый туры почмаклык чыга. Хәзер төбен кадакларга кирәк. Кадаклап бетергәч, безнең ящигыбыз әзер була. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, сау булыгыз. Рафик Әхмәдиев, үз телеңне белү нинди бәхет. Исәнмесез дип эндәшәләр, җаннарыма җылы йөгерә. Бар җиһанны кочаклыйсым килә, хыялларым күккә сикерә. Үз телемдә моңлы җыр тыңласам, җанга якын матур сүзләргә, рәхәтлектән күңелем нечкәрә. Яшьләр тула шул чак күзләргә. Йөрәгемдә кайнар хисләр ташып, гашыйк булсам берәр гүзәлгә, нинди бәхет үзенчә сөйләшеп, сөю диңгезендә йөзәргә. Үз телемдә вәгазьләр ишетсәм, изге дога булып нур керә. Халкым өчен горурлыгым арта, иңнәремә канат үстерәм. Үз телемдә китаплар укысам, үсеп китәм минем кыдрәтем. Галимнәрең дөньяга данлыклы, нинди мәшһүр минем милләтем. Аныкларым үз телемдә дәрсә, сабыйларга чиксез рәхмәтем. Дөрес яшәүемнең куанышы, шушы булыр иң зур бәхетем. Исәнмесез, мин Ибатуллина Әлфизә. Гүзәл табигатьле һәм күркәм кешеләре белән дан тоткан Саба районының Туктар авылында яшим һәм Килдебек урта мәктәбенең 10нчы сыйныфында белем алам. Минем киләчәктә татар халкымның үсешенә өлеш кертүче буласым килә һәм шулай ук гореф-гадәтләрне саклап калып киләсе буынга тапшырасым килә. Бу бәйгедә катнашуым да минем хыялымның бер өлеше. Чөнки биредә алган тәҗрибәм һәм белемнәрем алга таба миңа максатыма ирешергә ярдәм итәчәк дип уйлыйм. Мин бәйгедә үзем шикелле милли җанлы кызлар һәм егетләр белән аралашырмын, шәхес буларак камилләшермен дип ышанып калам. Мин китаплар укырга яратам һәм шул мавыгуым миңа төрле бәйгеләрдә, олимпиадаларда катнашырга һәм җиңү яуларга булыша. Шулай ук китаплар уку миңа иҗат итәргә дә илһам бирә. Минем иң яратып языла торган әсәрләрем туган тел һәм сәяхәт итү турындагылары. Кул эшләренә килгәндә, милли орнаментлы брошюлар ясау һәм рәсем ясау күңелемә ял бирә торган шөгыльләр. Мин бу бәйгедә барлык катнашучыларга да уңышлар телим. Милли мәдәниятебезне үстерүдә, тарихыбызны барлауда бердәм булыйк, бергә булыйк. Без булдырабыз. Хәзер инде сау булашырга да вакыт җитте. Финалда күрешкәнчегә кадәр. Сау булыгыз. Әйе, сораулар. Сезнеңчә, хәзерге заман татар кызы нинди ул? Минемчә, хәзерге заман татар кызы ул зыялы булырга тиеш, шулай ук җитез һәм үзенең халкын үстерүдә берәр өлеш кертергә тиеш, нинди дә булса. Үзенең балалары ашамы, яки хәзер бит инде социаль ширкәтләр аша да аны халыкка танытып була. Менә таныштыруда видеода аша карадым мен. Сез анда мотор ролик эшләгәнсез, әйме, мәктәптән. Дусларыңны җәлеп иттеңме? Кемнәр һәм синең монда акылфак бәйгесендә катнашуыңны белеп, теге кулларын тотып, учларын тотып, теләп торалармы? Яки инде үзеңнекеләр генә укытучың белән генә төшердеңез, ягъни чигрәк син? Ул безнең мәктәп түгел, ул безнең Саба районының яңа китапханәсе.
аңа ремонт керттерде һәм мин анда үзем беренче тапкыр кердем дә, шулай шаккатып, бөтен җирләрен төшереп йөрдем һәм шуны видеога да кертергә булдым. Һәм миңа видео төшерергә Саба районының Аккалфак филиалы җитәкчесе булып булам инде. Ләйсән Ракиповны булды. Җитәкчесе. Мәктәп дусларыма килгәндә, алар чыннан да минем өчен җанатып торалар инде. Хәзердә менә кереп киткәнче миңа яздылар, уңышлар теләделәр, бик күп теләделәр инде. Саба районына чыккан күренекле шәхесләрне санап китәләр. Алар бик күп. Шәүкәт Биктимеровны әйтә алам, ул Элдермештән Әлвәндәрдә бит инде уйнады. Шулай ук Хоснулла һәм Аллаһияр Валиуллиннар бар, алар композиторлар инде безнең балалар җыр үзәге шулар исемен йөртә. Шулай ук Кадим Җәмитов дигән кеше бар, ул Хөрриятне ясаган. Татарстанның милли китапханәсенең алдында тора, шул аның кулыннан инде. Һәм шулай ук Саба районыннан үзебезнең авылдан әйтеп китәсем килә инде, Тәслимә Низами бар, автор башкаручы. Безнең авылда шулай ук йөри, элемтәдә торабыз шулай ук аның белән. Гаиләңнең мирасын ничек саклыйсың син? Без Һәм анда мирас бармы сезнең гаиләдә? мирас әби-бабалардан килгәнме? Әйе, минем әнинең дә, әбинең дә сандыклары бар. Ул сандыкта алар шигеп буламый бәйләп килгән шелтәрләр, аларның бирнәләре. Һәм мин үземдә шундый хыялым бар инде, кияүгә чыкканда сандык белән чыксам, шундый матур булыр дип уйлыйм инде мин. Һәм шулай ук сандыкларны шулай саклап барсам дип әйтәм инде. Рухи мирас турында әйткәндә. Татар телен әйе, безнең гаиләдә минем бер туганнар, ике туганнар арасында без барыбыз да татарча гына сөйләшәбез. Гел бергә спектакльләр белән спектакльләргә йөрибез инде туганнар белән. Һәм шулай итеп үзебезне рухи яктан баетабыз һәм кичкенәдән үк балаларыбызның шул Сабадан Казанга килеп тә инде тырышабыз инде йөрергә. Кичкенәләребезне балалар әкият театр кукол әкияткә йөртәбез, анда да алар бик теләп йөриләр, шулай татарча сөйләшәләр. Әли бәли итәр бу, үсеп буйга җитәр бу, үсеп буйга җиткәчтен ил сакларга китәр бу, үсеп буйга җиткәчтен ил сакларга китәр бу. Әли итәр бу бала, бәли итәр бу бала, илебезгә тырышып, хезмәт итәр бу бала, илебезгә тырышып, хезмәт итәр бу бала. Әли бәли итәр бу, йокыларга китәр бу, бәү-бәү итеп күз йомып, изрәп кенә китәр бу, бәү-бәү итеп күз йомып, изрәп кенә китәр бу. Алма кебек түгәрәк, үсеп буйга җитәр бу, абыйлары артыннан Казаннарга китәр бу, абыйлары артыннан Казаннарга китәр бу. Казаннарда укыгач, галим булып җитәр бу. Әли бәли бәли бәү, әли бәли бәли бәү, әли бәли бәли бәү. Исәнмесез, минем исемем Әлфизә һәм без бүген кош теле пешерү серләренә төшенәчәкбез. Кош теленең татар халкында ике атамасы бар. Берсе ул кош теле, икенчесе чәй токмашы. Кош теле ул чәй яны ризыгы булып кулланыла.
һәм ул бик ансат пешерелә, шуңа күрә кунакка барганда күчтәнәч итеп алып бару аны бик уңай. Кош теле пешерү өчен безгә 4 өшегән йомырка сарысы кирәк булачак, 1 тулы йомырка, шикәр комы, чәй содасы һәм тоз һәм шулай ук он. Камыр йомшак һәм уалып пешсен өчен йомырка эшелгән булырга тиеш. Рахман. Хәзер тәмләткечләр салабыз. Аз гына шикәр комы. Колак очында гына чәй содасы. Һәм аз гына тоз. Хәзер яхшылап булгатабыз. Йомыркаларны яхшылап күперткәннән соң иләнгән он салып, камыр басабыз. Йомшак итеп камырны басабыз. Аннары ял иттерергә 15 минутка тостымал белән каплап куябыз. 15 минут торганнан соң юка итеп җәяргә кирәк була. Камырыбыз әзер булды. Хәзер без аны шулай кисәбез. Арасы якынча 5 см булырга тиеш. Кыздырылган көнбагыш майында кош телләребезне пешереп алабыз. Алар безнең бик тиз пешеп чыгалар һәм майлары сарыксын өчен без аларны кагаз җәелгән тәлинкәгә салабыз. Üstüne şeker pudrası сибеп, табынга чыгарабыз. Чәйләрегез тәмле булсын. Мин Саидов Рамиль Рифатулов. 2008 елның 16 сентябрында Башкортстан Республикасы Илеш районы Үрнәк авылында туганмын. Бала чагым минем шушы авылда узды. Иң матур мизгелләр дә аның белән бәйле. Инде 6 яшем тугач, язмыш мине Татарстан якларына алып китте. Әлеге вакытта мин Леногорск районы Сугышлы авылында яшим. Күрше Кимәш авыл мәктәбендә укып йөрим.
Кара алтын табылган җир, бу якны Тимәш диләр. Матурлыкта, муллыкта аңа күп җирләр тиңләшмиләр дип горурланып яза якташ язучыбыз Рамазан Байтимиров. Безнең төбәкнең зур байлыгы аның халкы. 18-19 гасыр чикләрендә иҗат иткән шагыйрь, галим, җәмәгать эшлеклесе Габдрахим Утыз Имәни безнең горурлыгыбыз. Ул сулаган һаваны суйлый, ул йөргән сукмаклардан йөри, туган телендә сөйләшә, җырлый, рус телендә аралаша, инглиз теленә өйрәнә. Инде 9 сыйныфны тәмамлый. Укуым уңышлы, кызыл аттестатка бара. Мәктәп, район, республика күләмендә уздырылган конкурсларда гел катнашып, бәйгеләрдә катнаша. Нәтиҗәләрем дә җитәрлек. Минем көчем терәгем булып гаиләм тора. Без барлыгы 4 әти, әни, мин һәм сеңлем. Әтием шофер булып эшли, әним социаль хезмәткәр, сеңлем инде 5 сыйныфта укый. Әле бу вакытта минем иң зур хыялым ул имтиханнарны яхшы гына бирү һәм үзем теләгән уку йортына урнашу. Хыялларыма, куйган максатларыма мин әз-әзләп көннән-көн ирешәм һәм ирешер өчен бөтен көчемне куям. Сораулар? Сугышлы авылда ин. Сугышлы авылда. Авылның исеме, тарихын беләсеңме? Әбием сөйләп кенә беләм. Иң элек бу 17-16 гасырлар вакыты булгандыр инде. Иван Грозный вакытында. Безнең авыл су баскан булган. Безнең авылны таулар урап беткән инде, бөтен яктан да су булган. Һәм су беткәч, корыган бу урыннар, кешеләр шунда яшәргә килгәннәр. Берничә кешеләр соңнан бу авылны нәдер дип йөрткән булганнар. Шундый исем булган. Тора-бара кешеләр төрле яклардан килеп, монда яшәп, авыл үсеш алган инде. Һәм Сагышлы дигән елга узган безнең авыл. Әлдә авыл. Шуннан Сагышлы дигән исем кушканнар авылга. Инде әлеге көндә шиктер шулай кеше арасында үзгәреп Сугышлыга әйләнгән. Сугыш дигән сүзнән Белән бәйле түгел. Бәйле түгел дип әйтсәң дә була. Сагышлы дигән сүз. Шулай шиктер үзгәрткәннәр инде. Әби сөйләгәндән бу. Шунда. Минем бер соравым бар. Менә ашарга пешерә беләсеңме? Һәм Ират нәрсәләр пешерә белергә тиеш һәм ул гомумән пешерергә тиешме? Менә шуның фикре. Ират кеше пешерә белергә тиеш. Иртән укуга барасы малай зур егеттә үзенә иртән ашарга пешерергә тиеш минемчә. Хатынына гына, әнисенә генә ялынып нитергә тиеш түгел. Менә йомырка кыздырып, яки пельмен пешереп, Әзер пельмен сугазалар. Аслында белергә тиеш, сабап әйберләр. Мин үзем пешерә беләм, Нәрсәләр пешерәсең? Төрле әйберләр. Мәсәлән, плов та пешерергә мөмкин. Ашта иттереп. Шул. Гаиләдә ничә бала? Без гаиләдә 4 мин, сеңлем, әти һәм әни. Әти минем шофер булып эшли, әни социаль хезмәткә. Сеңлем инде 5 сыйныфта укый. Син китаплар укыйсыңмы? Кемнәрне яратып укыйсың? Кемнәрне беләсең? Мин күбрәк рус китапларын, рус телендә китапларны, талап телендә дә укыйм бер вакыт. Кайсы авторларны? Рус телендә генә. Толстойны укыйм. Тургенев, Пушкин, сонан Гоголь-ларны укыйм. Бу заманча авторлар юкмы? Юк, заманча авторларны укыйм. Татарлардан? Татарлардан Хади Такташны китәсендә аны укыйм. Соннан Галимҗан Ибраһимовны. Сирәк кенә укыйм. Нәрсә белән шөгыльләнергә яратасың? Менә көндәлек тормышта гомумән алганда. Гомумән җырлар җырлыйм. Үзем белән шөгыльләнәм. Мин
Ничек була? Җыр белән шәһәргә барып, менә мин заниматься итмим, мин үзем генә укый, җыр сәнгать укый генә. Киләчәктә кем булырга хыялланасың? Киләчәктә түгел генә әйтә алмыйм. Чөнки әле менә уйлау вакыты, инде профессия, һөнәр сайлау вакыты. Инде язмыш үзе. Авылда каласың киләме, шәһәрдәме? Киләчәктә шәһәрдә яшисем килә. Әлбизу, Уфа, Казан, шундый шәһәр. Чөнки үсеш аласым килә. Авыллар хәзерге вакытта инде сүрелеп килә. Авылда яшәп, артта калармын дип уйлыйм. Менә син Башкортстаннан дип әйттең инде, тамырларың Башкортстаннан дип әйттең, Илеш районыннан. Үз тамырларыңны беләсеңме? Шәҗәрәне ничәнче буынга кадәр беләсең? Шәҗәрәне. Аңлам. Шәҗәрәне ничәнче буынга кадәр беләсең? Ул билгеле булганымы? Батыр, көчле, куәтле, каһарман сүзләре ошый миңа. Әлеге сыйфатларга ия кешегә соклана. Алар ир кеше өчен иң мөһим сыйфатлар. Батыр булган ир-ат үзенә ышана, үз алдына максатлар куеп, аларга ирешер өчен бөтен көчен куя. Авырлыклар андый кешегә чүп кенә, ул бары алга омтыла. Батыр дип әйтерлек кеше минем нәселдә дә бар. Ул минем ике туган абыем Нәфис. Тумышы белән ул Башкортстан Республикасы Благовещен районыннан. Кечкенәдән төрле көрәшләрдә катнашып, гел призлы урыннар гына яулаган. Мәктәпне яхшы тәмамлый, Благовещен авыл хуҗалыгы университетында укый. 2016 елда армия сафларына алына. Ил алдында бурычын үтәп кайткач, киләчәк турында кайгырта. Эшли, йорт сала, шәхси эшмәкәр була. Шулай салмак тормыш белән яшәп ятканда, аңа махсус хәрби операциядә катнашу өчен чакыру килә. Барлык туганнар өчен аяз көнне яшен суткандай булды. Ләкин Нәфис абый бер дә борчылмады, йөзенә дә чыкмады. Әйтерсең, ул инде күптән белгән. Хәзерге вакытта ул Украинадагы госпитальләрнең берсенә яраларга медицина ярдәме күрсәтә. Яшәү белән үлем арасында. Күптән түгел 2 атналык ялда булып китте. Без аңа һәм махсус хәрби операциядә катнашучы барлык егетләргә, абыйларга белгән дугаларыбызны гел укып торабыз. Инде бөтенләйгә туган якларына, яраткан гаиләләренә әйләнеп кайтуларын чын күңелдән телибез. Үзенә бер шөгыль тапмаган, хезмәт куймаган, нинди дә булса һөнәр сайламаган кешегә җир йөзендә яшәү минемчә кызык түгелдер. Кешене хезмәт, шөгыль яисә һөнәр бизәп кенә калмый. Ул шатлык чыганага да. Андый кеше бәхетле. Үз хезмәте белән иленә, гаиләсенә файда китерә алса, ул кеше бик бәхетле дип уйлыйм. Мәктәптә хезмәт дәресләрендә, дәрестән соң әти белән кул эшләре эшләү киләчәк өчен бик кирәк. Бик сирәк булса да, мин агачтан эшләнмәләр эшлим. 9нчы сыйныфны тәмамлаганда чыгарылыш сыйныф укучысы проект эше эшлим. Мин урындык ясарга булдым. Йортта бик кирәк җиһаз. Иң мөһиме эшләнмәне мөстәкыйль рәвештә ясарга мөмкин. Бу урындыкны әзерләү процессында математика, физика, химия һәм технология өлкәсендә алган белемнәр, күнекмәләр дә кирәк. Нинди материаллар һәм инструментлар кулланылды? Әлеге эшләнмә әзерләгәндә йомшак токымлы агач файдалану яхшырак. Агачның йомшак токымнарына юкә, усак, тирәк керә. Агач токымларының китерелгән исемлегеннән эшләнмәне әзерләү өчен мин юкә кулландым. Урындыкны әзерләгәндә кул белән агач эшкәртү инструментларын һәм җайланмаларын кулланырга кирәк. Мин инде кулландым столярный верстак, ножовка, рубанок, дрель, кул фрезера, электролобзик, линейка, каләм, чүкеч, шомарткыч тире, җиләк. Иң элек урындыкны ясау буенча технологик карта төзедем. Шуның буенча әкренләп берничә көн дәвамында эшләгәч урындыгым әзер булды. Эшләнмә куллануда уңайлы, кибетнекенә караганда күпкә арзанрак. Бүлмәнең интерьерын яхшырта. Эшләнмә мин теләгән сыйфатта килеп чыкты. Эшләнмә миңа бик ошады, проектның югары балга яклады. Әнием, әтием дә шат булды. Татар халык җыры су буйлап.
İdelebit ol, tirene bit ol, tirene bit ol, kim bit ol şu, tiren bit ol, kine bit ol. Qaranığı tün balıtlı gün biz ayrılgan gün bit ol. İdele boylarına barsam eyter idim idelgede eyter idim idelge. Minem kaygılarım nada alıp gidip dingizge. Minem kaygılarım nada alıp gidip dingizge. Hayırlı gün. Мин Бәдретдинова Әлфиназ Ришат кызы. 2007 елның 20 гыйнварында дөньяга килгәнмен. Җырлы моңлы, үзенең бөек шәхесләре белән дан тоткан Сарман төбәгеннән булам. Хәзерге вакытта Сарман гимназиясенең 10 сыйныфында белем алам. Татар һәм рус әдәбияты физика фәннәре буенча Бөтен Россия олимпиадасының призеры булдым. Зур һәм тату гаиләдә торам. Кечкенәдән үк җырга моңга гашыйк, сәхнә мине үзенә гел тартып тора. Сандугай Сайрар илем, Созвездие йолдызлык фестивальләрендә күп тапкыр лауреат исеменә лаек булдым. Хыялым, якташларыбыз Илһам ага Шакиров, Зөһрә апалар, Алина Каримовалар кебек татар җырын, моңын олы сәхнәләрдә яңгыратырга һәм киләчәк буынга тапшырырга. Бу бәйгедә катнашып, үземне сынап карыйсым һәм яңа тәҗрибә туплыйсым килә. Шулай ук яңа дуслар табырмын дип тә өмет итәм. Кул эшләренә килсәк, мин менә шундый җимнастикалар бәйлим. Кечкенәдән үк инде беренче класстан ук бәйлим. Миңа моны әбием бәйләр кирәкте. Травка дигән җептән бәйләнә. Мондый төсе бар. Менә. Шулай менә мондый. Бары төрлесе инде. Шундый. Һәм менә мин яңа тагын берне бәйли башладым. Менә шундый узорлы итеп ясыйм. Буш вакытларымда китап укырга яратам. Бигрәк тә Дамир ага Гарифуллинның рыбагыларын. Сораулар. Замана татар кызы нинди ул? Әллә ниндидер башка төрлеме, әллә шундый укмы, без ияләшкән. Кыяфәте буенчамы яисә Гомумән алганда. Кыяфәткә килсәк, минем өчен менә хәзер менә шундый татар халкының милли киемнәрен современлаштырып, заманчалаштырып, повседневный көндәлек иттереп ясарга, мин үземнең дә уй бар, шундый бренд ясарга. Эшкә эрешенә керсәк, татарча сөйләшә белергә тиеш, минем өчен. Моннан соң кешеләргә
Karaşı boyunca naşar ebeler etmesке tiyir. Ham kış aldığında bir türlü, ikinci kış aldığında ikinci türlü bulmasqa tiyir. Әлфина, сен шундай дамып бул Сарман районунан келсең бит инде Сарманнан чыккан шәхесләрне санап узар. Иң беренчесендә Илһам Ага Шакиров, Роберт Андреев, Дамир Гарифуллин, җырчылардан Зөһрә Сахабиева һәм Зөһрә Шәрифуллина, Алина Каримова һәм Фәридә Сафинаны әйтәм Күршәк театрында. Галиәскәр Камал театры. Галиәскәр Камал Галиәскәр театры. Камал театры. Һәм Курчак театрында да бар, сезнең дөрес әйтәсез, янда да бар. Китаплар укыйсызмы? Нинди язучыларны беләсез? Үземнең Сарман районыннан Дамир Гарифуллинны күп укыйм. Аннан соң Мәдинә Маликова минем Сарман районыннан. Айсылу Калимуллина. Әле 2 ел элек кенә яза башлады. Һәм яраткан язучым Муса Акъегет. Соңгы укыган әсәрем шул Хисаметдин Минланы укыдым. Яраткан. Берничә тапкыр укыганым бар. Һәм Кылгали, Хади Такташ, башкаларны искә төшкәннәрем шул. Мондый шуларны Сарманда ясыйлар, кайда калдыгыз? Мин моны Уфадан кайтардым. Гаиләгездә менә шул традиция буенча килгән нинди йолалар бар? Элек-электән әби-бабагыздан күчкән. Кич утырулармы, аяк башлар бәйләүме, ниндидер үзегезнең генә, сезнең өйгә генә хас. Күршеләрдән күрәсезме, күрше кызлары ничек яшиләр, менә сездә генә. Һәм шуның белән син горурланасың һәм үзеңнең балаларыңа да ирештерәсең килгән нинди сыйфатлар бар сездә? Минем 2 әни һәм әти ягыннан да аяк башлар бәйләргә яраталар, беләләр, әйбәт бәйлиләр. Һәм һәр ял көне кич белән без әби, бабай, бөтенебез җыелабыз. Җырлар җырлыйбыз. Мәсәлән, мин җырлыйм. Алар үзләренең эшләрен эшлиләр, ничек атна үткәнен сөйләшәләр. Әбиләр носки бәй, җен носки аяк баш бәйлиләр. Булды, инде син әйткәч. Ярар. Ашарга пешерергә яратасыңмы? Иә. Нинди ризыклар пешерәсең? Күпчелек мин заманлашкан ризыкларны әзерлим инде. Нидиләрсең алар? Мәсәлән, паста с морепродуктами, тагын жульен, пицца инде. Болай, һәр атна без шулай ук җыелып, эчпишмак пешерәбез. Ансы уже шундый традицияга кергән. Хәзер син кыш килгән шулай. Бу бәйгедән үскән нинди сабак аласың? Бу бәйгедә мин күп кызлар белән таныштым, һәм алар һәрберсе үзенең районында нинди кызыклы әйберләр бар, шуларны сөйләделәр. Ансы да кызык булды. Төрле биналарда булдык, мәчеттә булдык, менә бу кешәдә мәчеттә булу. Һәм бик шат инде бу конкурста. Хәзердә шул нәһәм. Мәктәбегездә инде киләчәктә дә әзерләп, менә шул бәләкәйдән татар кызы ничек булырга тиеш дип син инде кайтып, үзеңчә дәресләр үткәрергә тиеш буласың, аларны әзерләргә тиеш буласың. Һәр бик зур вазифа белән кайтып китәсеңне беләсең инде, әйме? Акыл җитәкчесе кем сезнең Сарманның? Сахапова Индира Рейс кызы. Һәм Салихова Эльмира Илгизәр кызы. Илмирасыдыр. Индирасы сезнең зам по социальным вопросам. Илмира апаң, Илмира апа әйттем бит икенче. Шунысы сезнең акыл җитәкчесе булып тора инде. Кем әзерләде сине бу бәйгегә? Шул Салихова Эльмира Илгизәр кызы. Шул инде. Ярар.
Куанычларым, шатлыгым булып, балам багылмам, үзерсеңме син, сагынып җырлар, җырыма минем, күземнең нуры, күчәрсеңме син, сагынып җырлар, җырыма минем, күземнең нуры, күчәрсеңме син. Бәхет гөлемнең чәчәге булып, былбыл кошкаем, яшәрсеңме син, әнием диеп, кадерлем диеп, сандугачкаем, яшәрсеңме син, әнием диеп, кадерлем диеп, сандугачкаем, яшәрсеңме син. Гомрең сукмаган зур еллар буйлап, өмет йолдызым үтәрсеңме син, илеңнең данын, намус вөҗданын, балам ей балам, итәрсеңме син, илеңнең данын, намус вөҗданын, балам ей балам, итәрсеңме син. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Без сезнең белән бүген татар халкының милли ризыгы коштарын пешерәбез. Моның өчен безгә чумырка һәм 2 йомырканың сарысы, шимәтүк кенә тоз һәм чәй содасы, шулай ук иленгән он һәм коштарыбызны кыздырыр өчен үсемлек мае һәм әзер булган коштарыбызның өстенә сибергә улган шикәр кума кирәк булачак. Ризыкларыбыз тәмле һәм бәрәкәтле булсын өчен бисмилладан башлыйбыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшне башлап җибәрәбез. Камырыбыз әзер булгач, без аны 15-10 минутка ял итәргә калдырабыз. Камырыбыз ял итә һәм хәзер без шул камырыбызны 3 кисәккә бүләбез һәм һәрберсен җәеп чыгабыз. Менә минем булышым да килеп җитте. Камырыбыз менә шушындый юка булып чыгарга тиеш. Һәм без камырыбызны урталайга бүклибез. Менә шулай итеп бүкләдек. Һәм менә шушындый махсус кисә торган җайланма белән һәм җайланма белән кырларын кисеп чыгабыз.
Хәзер мин менә шушы кош телләребезне майда кыздырырга алып килдем. Майның кызганмы яисә кызмаганмы икәнен белер өчен без менә шушындый кечкенә генә камыр алабыз. Хәзер күрсәтәм. Менә шушындый. Һәм майга салып карыйбыз. Әгәр дә инде безнең камырыбыз күтәрелә икән, май әзер дигәнне аңлата. Майыбыз әзер. Башка кош телләрен дә салабыз. Менә алар безнең шулай итеп әзер була. Һәм буларын да салып бедан. Алар безнең шулай әзер була. Телләребезне майдан алабыз. Алар менә шундый тәмле булып пешкәннәр, кызганнар. Башкаларын да менә шулай пешереп бетерәбез. Менә безнең кош телебез әзер һәм без аны хәзер уылган шикәр каба белән өстенә сибәбез. Мин Габайдуллин Ислам Айрат улы 2008 елның 21 февралендә Татарстан Республикасы Кукмара районы Бурсык елга авылында дөньяга килгәнмен. Мин күп балалы гаиләдә тәрбияләнәм. Әти-әнием бик тату һәм тырыш кешеләр. Сеңлем Рәфинә 7нче сыйныфта, энем Инсаф балалар бакчасына йөри. 2010 елда мин Кәркәүш авылының Аккош балалар бакчасына йөрдем. Шул вакыттан ук мин җыр-җырларга, рәсем ясарга, шигырьләр сөйләргә яраттым. 2015 елда мин Кәркәүш авылы Фасил Әхмәтов исемендәге төп гомуми белем бирү мәктәбенә укырга кердем. Хәзерге вакытта 9нчы сыйныфта белем алам. Мин укырга бик яратам. Фәннәрне 4-5 билгеләренә генә үзләштерәм. Күңелемә иң якын фәннәр ул әдәбият һәм биология. Габайдуллин Ислам талантлы укучыларның берсе. Ул безнең бәйрәмнәрне алып баручыда, конкурсларда катнашучыда, февраль аенда Каюм Насыйриның 119 еллыгына багышланган республика күләм иҗат бәйгесендә лауреат дипломы белән бүләкләнде. Татар теле һәм әдәбияты фәннәре буенча үткәрелгән олимпиадада призер булды. Андый укучылар белән без бик горурланабыз. Мин киләчәктә агроном булырга хыялланам. Чөнки мин җир кешесе, яшелчә, җиләк-җимеш, культура үсемлекләре тоту эше бик кызыклы. Әлеге бәйгедә минем үземне сынап карыйсым килде. Чөнки мин бәхетле татар баласы. Дөньяда мине яратучы әти-әнием, туганнарым, мине хөрмәт итүче дусларым,
Төпле белем бирүче укытучыларым бар. Бигрәк матур костюм киемнәре киеп килгәнсең. Үзең сайладыңмы яки укытучың булыштыңмы? Шушы лукны кем булышты сиңа җыярга? Укытучым, әнием һәм үзем сайладым. Шүбез. Сораулар бирегез. Бәйгедә катнашуыгызның төп максаты нидән гыйбарәт? Минемчә, бу бәйгедә катнашып, без үзебезнең тагын бер тапкыр чын татар икәнебезне исбатлыйбыз һәм минем бу бәйгедә катнашасым килде, чөнки без үзебезнең татар телен, милләтебезне үстерәбез шушы бәйгедә катнашып. Сезнең якта һөнәр, осталыклар бик күп. Кайсына өйрәнер идең? Кукмарадагы үзенчәлекле бер һөнәргә. Мин итек басарга өйрәнер идем. Шунсына. Безнең авылларда итек басучылар бар. Өйләрендә басалар. Без дә алардан алабыз. Авылыгыз зурмы соң? Юк, безнең бер генә урам. Күрше авылга йөрисез мәктәпкәме? Автобус. Ислам, гомумән, менә татар халкының нинди гореф-гадәтләрен, йолаларын беләсең? Гореф-гадәтләре бу Корбан гаете, Ураза гаете һәм тагын йолаларын Сабантуй, тагын Сабантуй һәм сөлге җыю, шулар бергә керә инде Сабантуйга. Сөлге җыйганда сезнең якта нәрсә кияләр аякларына? Сезнең биш Кызлар читек кияләр. Юк, сезнең биш авылда бар шундый йола. Киез итек киеп сөлге җыялар җәйгөн. Кукмараның үзенең Юк. Җирдән киез итек кенә киеп йөриләр. Галышта киеп тормыйлар. Менә Кукмара кешесе утыра, ул белә микән? Күкшелләр шулай. Бурыңна калган гадәт, егетләр ак күлмәк кияләр, кара шалбар, итек киеп чыгалар. Һәм җырлап баралар, шул итек киеп, бик матур ул. Әзерләнеп көтеп торалар шул көнне егетләр, монда гел егетләр. Истә калдыр, ярыймы ансында? Авылда эш күпме соң? Күп инде. Безнең үзебезнең хуҗалык бар. Сен нәрсә ышанып тапшыралар хуҗалыкта? Нинди эшләрне ышанып тапшыралар үзеңә? Белеп эшлисең шунда. Без, мин әниләр бер апа киткәндә сыерлар салам инде, үзем аппарат белән һәм әниләргә пешен әзерләргә, пешен вакытларында булышам. Һәм шулар инде. Әби беләнме сез үзегез генәме? Әбиегез сезнең белән торамы? Алайса ашарга пешереп караганың юк инде, әйме? Өйдә гел ризык бар. Бар. Ашарга пешерәсең. Мин һәрбер яз көне беренче кычыткан чыккач кычыткан ашап пешерәм. Аны ничек итеп пешерәсең өйдә, акылым? Бәрәңге, башта су куям, аннан соң итсез генә пешерәм аны. Аннан соң бәрәңге эшим, бәрәңгесен салам, кишер, тагын суган кыябы үстерәбез инде. Һәм кычытканны башта турыйм, аннары башта пешеклим, аннары турыйм, аннары яңадан чайкатам дагы, ашка салам. Аш кайный башлагачтан 2 йомырка сытам. Булды. Кычыткан ашып пешерергә өйрәндек. Белмәгән. Пешерәс килә инде хәзер. Афәрин, Ислам булдырасың. Тагын нинди сораулар бар? Китаплар буенча да кызыксына. Сезнең нинди китаплар алып укыйсың? Бик яратып укыган ахыргы китабың. Теләсә нинди телдә булса, менә соңгы китапханадан алганда ярый. Идә булган китапта ярый. Нинди китап укыдың соңгы тапкыр? Соңгы тапкыр без нидә мәктәп ни укыйбыз инде, алай китапларны еш алган юк. Мәктәптә укыган иң ахыргы китап ул литература фәненнән без Гогольның, Гоголь түгел, Гогольның «Мертвые души» дигән укый башладык кына әле.
Татарчадан? Татарчадан мин күбрәк Гали Әскәр Камалның әсәрләрен, драма әсәрләрен яратам. Шуларны укырга. Менә нинди сиңа бик ошады? Банкрот, драма әсәре. Әллә спектакльдә куеп карадыңызмы? Юк, мин аның драма әсәрләре бирсәләр, мин аның спектаклен карый, китаптан карап укыйм. Сораулар бармы тагын? Бу бик кино караганың бармы? Мен татарча кинолар карыйсыңмы, урысча киномы, кайсы бик шаганы? Урысча кинолар күбрәк карыйм. Мин детектив кинолар яратам. Татарча кинолар соңгы арада бик безнең чыкты, күргәнең юкмы караганың? Баштарак карыйдыр идем. Теге юмористик кинолар, бер хәл, рәхәт яши. Аңладык, тыйнбыдан. Тыйнбыдан. Җылакны карамадым икән дигән сорау. Едешне дә карамадыңмы? Нәрсә? Едеш. Юк, карамадым. Әле алда икән барсы да. Рәхмәт, ямен. Минем иң зур горурлыгым ир-егетләр арасында ул әтием. Минем әтием Гобайдуллин Айрат Мәксүд улы. Ул 1982 елның 16 августында Борсык елга авылында күп балалы гаиләдә 5нче сабый булып дөньяга килә. Әтием бала чактан ук бик тырыш була. 2000 елда армия сафларына алына. 2 ел хезмәт иткәч, контракт буенча Чечняга китә. 1 ел шунда хезмәт итә. 2004 елда туган ягына айланып кайта. 2007 елда әнием Энҗе белән тормыш коралар. Әтием 2004 елдан бирле Мәскәү шәһәрендә эшли. Ул анда нинди эш кенә башкармый. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диләр. Бу мәкаль нәкъ минем әтиемә туры килеп тора. Ул тимердән эретеп ябыштыра, буяу эшләре дә башкара, финанс эшләрен дә тәэмин итә. Әтием 15 көн Мәскәүдә эшли, 15 көн өйдә тора. Аның кайтуын без зарыгып көтеп торабыз. Өйдә чакта әтием бердә тик тормый, тимер капкалар ясый, төзү эшләре буенча кешеләргә киңәшләр бирә. Безнең хуҗалыгыбыз бик зур. Шуңа күрә тик ятырга вакыт юк. Ләкин ял итәргә без һәрчак вакыт табабыз. Әтием белән кичләрен төрле уеннар уйныйбыз. Теннис, лото уеннарын яратабыз. Кышын әтием безне яртып, саф һавага, чаңгыга алып чыга. Буш вакытларында әтием матур фигуралар ясый. Алар күз явын алырлык матур булалар. Кыскасы, әтием нинди генә эшкә тотынса да, җиренә җиткереп, күңелгә ятышлы итеп башкарып чыга. Минем өчен, минем әтиемнән дә яхшы әти җир йөзендә юктыр мөгаен. Мин әтием белән горурланам һәм киләчәктә мин нәкъ әтием кебек чын шәхес булачакмын. Гаиләгә файда китерә торган эшләнмә дигәч, минем башыма үз кулларыбыз белән ясалган инкубатор килеп төште. Шырмада яткан олы пенопласт коробканы күрдем дә, нишләп әле бу әрәм ята дигән сорау бирдем үземә. Иң элек бик озак уйладым. Нәрсә ясап була микән дип. Ниһаять минем башыма бик кызыклы бер фикер килде. Мин фикеремне әтиемә җиткердем. Аның белән киңәшләштек, уйлаштык та эшкә тотындык. Әтием минем фикерне ишетүгә кызыксынып күзләре яна башлады. Мин әйтәм, булды бу. Димәк, күмәч пеште. Әти кызыксынгач булды бу. Шулай итеп эшкә керештек. Күп төрле чыганакларны карадык, эзләдек. Булай итсәк ничек, тегеләй итсәк ничегрәк булыр дип, киңәшләшә эшебезне дәвам иттек. Коробканың өскелешенә 2 тәрәзә кебек шакмак кистек. Тәрәзә өчен әтинең кармаклар сала торган коробкасының капкачын кулландык. Монысы булды дидек. Һава йөрер өчен өскелешләргә берничә тишек тиштек. Кайсы зуррак, кайсы кичерәк. Капкачның иң ортасына тагын бер тәрәзәчек кистек. Монысы инде терморегулятор урнаштырыр өчен. Анысын Озоннан алдык. Менә хәзер иң кызыгы башлана. Җылыткыч урнаштыру. Иң кирәкле әйберләрнең берсе. Инкубаторның йөрәге дисәк тә була. Җылыткычны эзләп табу бераз кыенлыклар чыгарды. Чөнки безнең коробка размерына туры килә торганнар юк. Ләкин без таптык. Аны тапканга сөенүләребезне күрсәгез. Алдык, урнаштырдык. Аллаһка шөкер. Ярты эш булды дидек. Хәзер инде йомырка салу өчен урын әзерли башладык. Безнең бәхеткә бу эш бик җиңел булды. Коробка төбендә уелып калган җирләр бар иде. Анда су салырбыз диде әти.
Су савыты өстенә пластмасс рәшәткәләр куйдык. Төбе тигезләшкәч, сетка җәйдек. Шул сетка өстенә йомырка тезеләчәк дидек. Әле бит ул йомырканы тезеп куеп кына торып булмый. Аны әйләндереп торырга да кирәк. Моның да җаен таптык. Коробканың ике башына кечкенә торбалар тыктык та сетканың ике башын шуларга эләктердек. Менә әзер. Безнең инкубатор кибетнекеннән ким булмады. Былтыр ясап бетерүгә март азагында йомырка салып шебе чыгардык. 100% чыкты дип мактанып булмый. 60 йомыркадан 42се чыкты. Быел менә былтыргы хаталарны эшләмичә планны 100%-ка үтисе иде Аллаһ ярдәме белән. Хуҗалыкта менә дигән зур файда ясый торган ясалма килеп чыкты. Кешеләр язмышында бик күп төрле мәңге онытылмаслык вакыйгалар бар. Шуларның берсе Бөек Ватан сугышы. Сезнең игътибарыгызга үзем иҗат иткән сугыш хатирәләре дип аталган шигыремне тәкъдим итәм. Җәй аеның ямьле иртәсендә сугыш дигән хәбәр тарала. Каһәр суккан немец гаскәрләре туган илебезне басып ала. Югалмыйча безнең татар халкы җиңү өчен көн-төн тырыша. Тырышулар юкка китмәгәнгә җиңү белән бер көн таң ата. Тик батырларча һәлак була күпләр, кайтмый кала туган иленә. Тыныч тормыш бүләк итү өчен башын сала солдат гомергә. Марат Казей, Зина Портновалар яшь әле без диеп тормыйлар. Кызганмыйча яшьлек мизгелләрен зур җиңүләр алар яулыйлар. Искә алыйк, әйдә без аларны. Онытмыйкла сугыш чырларын. Явыз гаскәр аямыйча кырып киткән илебезнең киң болыннарын. Безнең берәүне дә, дуслар, онытырга юк бит хакыбыз. Без бурычлы солдатлар каршында. Алар безнең горурлыгыбыз. Шуның өчен җиңү алып кайткан солдатларга чын күңелдән рәхмәт диябез. Ятып калган каһарманнар өчен дуа кылып башны иябез. Минем бер соравым туды, синең менә үз шигырен дигәчтен, димәк синең башка шигырьләрең дә бар. Әйе. Ниндирәк темага иҗат итәсең? Күбрәк шагыйрьләрнең тормышы турында иҗат. Мәктәптән кирәк булганда шулай гына язасың. Конкурсларга кирәк булганда. Конкурслар өчен генә. Болай үзеңнең иҗат әле алайтыр язганым юк. Конкурсларга кирәк булганда гына. Күңелемдә ярсы шулманымның шифалы, саф уйлар дәрьясы. Мин Диана, туган төбәгемнең милли җанлы газиз баласы. Жылы җилгә серләремне сөйләп, урыйм әле шулман буйларын. Тәннәремә сихәт алып ишәм, балкышымның шишмә суларын. Әбиемнең йомшак ыныгымын, әтиемнең сылу бер кызы, әниемнең таянышы, җан җылысы, апамның иркә назлысы. Шәҗәрәмнең затлы тармаклары мулла нәселенә ишарә. Мөгаллимә әби бабаларым асыл сыйфат миндә яшәтә. 10-нчы ел мине каршы ала мәктәбемнең таныш баскычы. Олимпиада, бәйге уңышларым белемемнең асыл ачкычы. Һәр бер эштә дә иң беренче буласым килә минем. Алдынгылар хәрәкәте җитәкчесе мин үзем. Кулларыңнан гел түгеләде әби, аш су эше җиңел бирелә. Татлы тортка биргән бәяләргә күңелләрем шундый сөенә. Заман белән яшәп бер сулышта, һөнәр сайлап алга барышым. Үрләр яулар әле киләчәктә, микробиологиядәге ачышым. Рестораннар ачу, бизнес планым, дөрес туклануда карашым. Милли ризык белән сөендерү, милләт җанлы татар баласын. Бәйлим, тегем, фетр белән эшлим. Кул эшләрем, күңел җылысы. Шигүләрем бәйгеләрдә җиңә. Сокланалар кеше ылысы. Ак калфак ул, туган телнең, миллилекнең сакчысы. Бу бәйгедә катнашуым
Уңганлыкның, булганлыкның, сабырлыкның, җитезлекнең иң саллы бер баскычы. Заман белән бергә атлап барам. Ак хыяллар минем уйларда. Милләтемнең якты киләчәге безнең кебек милли кызларда. Татар кызы нинди соң? Татар кызы, ул иң беренче чиратта үз ана телен камил белергә тиеш. Ул камил белә торган үз телен. Ул сабыр, тыйнак, горур, шулай ук чын татар хатын кыз эшли торган эшләрне дә яхшы эшли белә торган кыз. Шулай ук үзенең милләтенең горурлыгы булып торучы кыз. Үзенең бәйрәмнәрен, йолаларын, гореф-гадәтләрен истә тотучы, аларны үтә бәйрәм итүче кыз һәм дини кыз дип уйлыйм. Гореф-гадәт ул бәйләннәр генәме? Юк. Гореф-гадәт ул гаиләнең традициясе булырга мөмкин. Мәсәлән, безнең гаиләдә гореф-гадәт ул еллар буена саклана. Һәр җомга көнне безнең әти мәчеткә йөри. Мәчеттә җомга намазын укый. Шулай ук безнең яз җиткәндә һәм көз җиткәндә безгә кунаклар кайталар, әбиләр кайталар Чаллыдан һәм без бөтенебез җыенып зиратка барабыз. Зиратта үзебезнең булган бабаларыбызның, әбиләребезнең, үзебезнең буынның һәм безнең туганнарыбызның һәм гомумән алганда авылыбызның зиратын чистартабыз. Шул өмәдә катнашабыз инде. Хәзер менә балага туу белән 40 көн үткәнче нинди юллар үтәргә тиешсез? Иң беренчедән бала туа бит, аны исем кушу. Исем кушалар, аны мөмкин больницада да кушырга әйтсәк. Аны мөмкин кайту юлында мәчеткә кереп исем кушырга, яки өйдә мулланы чакыртып исем кушырга мөмкин. Кайсы уңышлырак дип уйлыйсың син? Минемчә, кайтып туганнарыңны чакырып, мулланы чакырып исем кушырга дип уйлыйм. Бу минем фикерем. Аннары баланың беренче чәчләре булганда, баланың чәчләрен әти кеше алырга тиеш һәм аны яки саклыйлар, яки мичтә яндыралар. Аннары иң беренче чиратта әнисен кимсетмәскә тиешләр, әнисен дә сакларга тиешләр һәм баласын да сакларга тиешләр. Аннары баланы иң беренче чиратта бишеккә карт буындагы әбисе куярга тиеш. Менә гаиләдә нинди иң карт әбиең бар, иң олы әбиең бар, ул аны куярга тиеш. Аннары бала янына гадәттә куялар көзге яки кайчы. Җен ул бала янында йөрмәсен дип, курыксын дип, аны шулай куйган булганнар. Һәм күз тимәсен дип, аның янына яки бисмилла куйганнар, яки күз куйганнар. Диге аңлансыздыр, Бәби мунчасы да. Бәби мунчасы бар, аны мунча ягып, бәбине алып килеп, әбиләр юндыра иделәр. Һәм күңелле үтә иде ул еллар дип уйлыйм. Хәзерге вакытта андый гадәтләр сакланмаган инде. Нигә менә син әйттең, әнине дә сакларга кирәк дидең, игътибарны әнигә дә юнәлтергә кирәк дидең. Чөнки әни кимсергә, әнисе кимсетергә мөмкин. Һәм аларга Дөрес әйттең, дөрес әйттең. Ул үпкәләп тә түгел инде. Аны ул үзенең әни булуы психикасына бәрергә мөмкин. Аны әйтергә ул курка бит. Аның өчен беренче бала ул бик курку мәле һәм мизгеле. Шуңа күрә ул бик аны саклап кына, бик җентекләп кенә баласын үстерә беренче айларда. Менә бер нәрсә генә әйтәм мин сиңа.
Бәби тургадырган хатын баланың кырыгына кадәр менә ике кабер авызы ачык торыр ди. Берсе бала өчен, берсе аның әнисе өчен ди. Әни кешенең дә хәле шулай гына була. Ике бала, менә бала буларак исән калырмы, юкмы, бер төкләптер ул дөньяга килеп чыккачын, ул дөньяга яраклаша алырмы дип. Икенчесе әни. Әнинең дә 7 тамыры үзелеп торулар ди. Шуңа күрә әни дә, бала да яклаулы һәм саклаулы булырга тиеш. Баланың кырыгы тулганчы, ярыймы? Тагын бер дисең. Тагын Кул эшләре ниндине бик яратып эшлисең? Минем кул эшләре чигү һәм бәйләү. Миңа аны әбием сеңдерде. Шуннан төрле мастер-классларга йөри башладык. Безнең мәктәптә дә технология дәресендә укытыла иде ул. Шуннан хәзер Ак калфаклар оешмасы барлыкка килде. Күптән инде ул. Безнең Иштайда ул бик яхшы эшлиләр алар. Алар белән дә эшләгән булды. Шул чигү бәйләү, әмма дә ләкин минем үземә якын булган эш тагында ул пешерү ягы. Аны да мин кул эше дип саныйм, чөнки аларга бөтен җан җылысын биреп, йөрәген биреп, мин аны үзем эшлим. Шулай да мин сезгә бүген күчтән шарап килдем, аны сез миңа бирергә рөхсәт итәрсез дип уйлыйм. Бу шәй тәмлеләрен мин үзем ясадым. Аны мин Ак калфакның эмблемасы белән ясарга булдым. Бу сезгә кемнәр ураза тота, ифтарда ашарсыз дип өметләнеп калам. Кемнәр Моның белән мин узактан түгел 1 елла булгандыр. Үземә шундый бер топ пешереп карадым да, якын булып китте дә, шуннан кухнядан чыкмыйм да. Әбиләрне дә көтмим. Сезнең Ак калфак кем әле нене исеме? Җитәкчесе? Җитәкчесе. Рушания Бахитовна. Рушания Бахитовна. Нинди татар язучының туганы ул? Кыяштинбекованың племянница. Кыяштинбекованың. Сезнең аннан соң нинди кемне хәзер сез 25 январьда нинди хатын-кыз исеме белән көн билгеләдегез? Әмма Гөлсем көне. Әмма Гөлсем көне. Ул кем? Мөхәммәд Закирның кызы, төпчек кызы. Һәм Мөхәммәд Закир кем соң? Ул безнең шәһәребезнең горурлыгы. Ул безнең ислам үзәгенең бинасының элекке җитәкчесе, җитәкчесе иде. Һәм аның кызы, ул бик акыллы булган. Ул кыз медицина өлкәсендә эшләгән. Һәм Төркиядә Балкан сугышы вакытында ул анда сугышта яраланганнарга ярдәм иткән, аларны дәвалаган. Һәм шуңа күрә 8 март көнне Төркиядә Өмме Гөлсем көне дип билгеләнеп үтә. Һәм аны узактан түгел үзебезнең шәһәрдә дә 25 январь көнне Өмме Гөлсем көне дип билгеләнеп куелды. Хәзер Өмме Гөлсем көне Швейцария үткәрелә башлаячак. Менә ул шәһәр түгел, Ак калфаклар да конгрессда бик көчләнде. Şatlığım tek senin, sensiz
Şatlagın tek senin sensin. Biz bugün kış dili pişiremiz. Anın retseptini biz Tatar Milli Aşları kitabından alabız. Birinci ülüşüne kuşi geydegiz. Tatar halkı gömürge aş su pişirirge yaratkan demlisi tatlığı bilen tireyinde dan tutkan milli rizik kış dili dillerini yutarlık demli turtlarını da men kod berip yugarlık zinefis özü tatlı ağızlarında eri tatar aşı kış dili duy tavınların bizi Sen bize ırgın berşik Oyunda uymakta bada kıymakmış da beliş aldaşık Devlet baba yaşlık şaşalık da olatırlaşık Biz idik Biz 12 kız idik Bazga düştük maya şadık Letke kirdik bağışladık Gül boyunda su içtik Su boyunda su içtik İyilekten jilekten Berremeşten kıymaktan Orpadan budaydan işler gider ulaydan Koy
Исәнмесез, хөрмәтле жюри әгъзалары. Мин Нургалиев Юсуф Алмаз улы. Башта сезне гаиләбез белән таныштырасым килә. Гаилә башлыгы әтием Алмаз Нургалиев. Һөнәре буенча җырчы, кинорежиссер. Чыгышы белән Агыйдел елгасының уң як ярына урнашкан Актаныш районыннан. Әнием Алсу Нургалиева, математика укытучысы. Казан шәһәрендә туган. Әнием ягыннан Дәвәти, Дәвәнием Иделнең уң як ярына урнашкан Кама Тамагы районыннан. Әтием ягыннан бабыкаемның да, әбекәемнең дә 9-12 буыннары билгеле шәҗәрәләре төзелгән. Без гаиләбездә 4 бала, 4 малай. Һәрберебезгә дә пәйгамбәр исемнәрен кушканнар. Юсуф, Муса, Юнус, Салих. Үзебезнең гореф-гадәтләребезгә килгәндә, барлык бәйрәмнәрне гаиләбез бабыкай әбекәй Дәвәти белән җыелышып уздырабыз. Мин гаиләдә иң зур бала. Инеләрем Дәвабый дип йөртәләр. Кылган гамәлләрем белән дә аларга үрнәк булырга тиешмен дип уйлыйм һәм шуңа омтылам. Кечкенәдән үк Казан бию ансамбленә йөрдем. Ансамбль белән Мәскәү, Петербург, Казан шәһәрләре сәхнәләрендә чыгыш ясарга насыйп булды. Шул ук вакытта баян һәм фортепианода шөгыльләндем. Бераз вакыт узгач, спортка тартыла башладым. Бадминтон, йөзү, скалолазание, волейбол белән дә яратып шөгыльләндем. 7-9 сыйныфларда укыганда татар теле һәм әдәбияты олимпиадаларында катнаштым. Казан шәһәрендә җиңеп, республика буенча да көч сынашырга туры килде. Хәзерге вакытта гитара белән шөгыльләнәм. Чын дөресен әйткәндә, мин үземне төрле яклап сынап карыйм. Бүгенге көндә икътисад юнәлешен сөйләдем һәм шул юнәлештәге сыйныфта белем алам. Киләчәктә үземне шул һөнәр иясе итеп күз аллыйм. Сезнеңчә, чын татар егетенә нинди сыйфатлар хас булырга тиеш? Татар егетенә беренчедән татар телен белү, татар гореф-гадәтләрен, йолаларын белү, инде егеткә килгәндә тугрылык, сүзендә тору, мәрхәмәтлелек, шулар. Акыллы булу. Юсуф, без инде видеодан карадык, монтажлау сырын бик тәфсилләп өйрәттең. Мин инде ышандым, видеоларны үзең эшләгәненә шуңа күрә. Һәм бер нәрсә генә сорыйсым килә, менә идә кирәк булган. Син монтажларсың, акча үзең эшлисең, анысы бик әйбәт, әйме? Әнә идә кирәк булган һөнәрләрдә нәрсә синең менә шундый бик яратып эшләдең? Нигә монтажны идә кирәк булмаган дип саныйсың? Менә мәсәлән, Монда юкларга. Без гаилә видеоларын ясыйбыз һәм шуны инде киләчәккә истәлек булып мин монтажлыйм аларны. Әйбәт. Юсуфның чыгышы чыннан да аерылып тора иде башкалардан, миңа бераз соңракта килеп җитте, озаклап карарга вакыты мөмкинлегем булды. Һәм Юсуф сиңа сорауның да бераз катлырагын бирәм. Шундый сорау. Менә сиңа шундый кыргый бер утрауга китәргә кирәк ди. Һәм анда үзеңне татар егете итеп исбатласаң гына, исән каласың дип әйтәләр сиңа. Үзең белән нинди эш әйбер алачаксың ул утрауга барганда һәм үзеңне ничек татар егет икәнлегеңне исбатлаячаксың? Күпме вакыт бар? Бер минут. Чөнки утрауга хәзер китәргә кирәк, хәзер алсаң гына. Телне белү дип саналамы? Синең җавап билгеле. Алайса телне белү, татар гореф-гадәтләрен белү, һәм инде өченчегә түбәтәй булсын.
Үзең белән чемоданга нәрсә аласың? Түбәтәй саласың? Чемоданга? Кыргый торга барганда түбәтәйне саласың, Түбәтәй, читек булсын. Һәм камзол. Камзол, кыргый торга баргач үзең ничек итеп татар егет икәнен исбатлаячаксың? Анда татар телендә сөйләшүннән аңларлады. Менә. Чынлыкта татар егетен беренче рәттә тышкы кәфет белән аңлатырга кирәк булачак. Юсуф, менә татар телендә нинди журналлар һәм нинди газеталар чыга? Журналлар: Ялкын, Казан утлары, Салават күпере, Идел, Гаилә һәм мәктәп. Газеталар: Татарстан, татарлар, Ватаның Татарстан, Акчарлак. Булды. Дөньяда бер генә татар әсәрен калдыру мөмкинлеге булган булса, нинди әсәрне сайлар идең? Андый мөмкинлек булмасын инде, улаймы? Булмасын. Уйлай кайсын калдырырың? Асыраны аңлаган. Аңламадың? Аңлаган. Кайсы әсәрләр шуйсың алай булгачлы? Миңа ошады Мәхмүд Галиевның Мөхәҗирләр әсәре. Анда безнең тарихыбызны күрсәтә. Һәм инде 20нче гасырның башындагы татарларның тарихын, аларның нинди хәлдә булуын күрсәтә. Юсуф Алайбаш, нинди әсәрләр классик әсәрләргә керә? Классик әсәрләргә аларның проблемалары бүген дә, иртәгә дә, инде берничә елдан соң да актуаль булган проблемалы әсәр, классик әсәр дип атала. Тагын нинди сораулар бар? Менә түбәтәйеңне бик үзенчәлекле сайлагансың, берни бизәкләре юк, ниләре юк, аның бер хикмәте бармы? Түбәтәй сайлауның. Юктыр, миңа. Үзеңә шундый шыганга. Хәерле көн, хөрмәтле җәмәгать. Хәзерге вакытта мин Горький исемендәге парк алдындагы һәйкәл янында басып торам. Сәбәбе бу сынны минем әтием ягыннан 5нче буын абыем танылган рәссам, сынчы Маликов Васил Малик улы ясаган. Һәйкәл Бөек Ватан сугышы чорында һәлак булучыларга багышланган. Биредә без авыр яраланган билгесез солдатсын күрәбез. Ул соңгы сулышында булса да алга үрелә. Безне алга үнди, кисәтәде кебек. Миңа калса, Васил абый һәйкәлгә үз-үзеңне курбан итү, ватаныңны, якыннарыңны дошманнан саклау фикрен салган. Муса Җәлил Габдулла Тукай премиясе лауреаты иясе Васил Маликовның тормышы да үзенчәлекле, гыйбрәтле һәм безнең буын өчен игътибарга лаеклыдыр. Абыем 13 балалы гаиләдә төпчек була. Кечкенә чагында ук әтисез кала. 11 яшендә малайны бер туган апасы үз янына Казанга ала. Яшь Васил 42нче елда һөнәр училищесын тәмамлаганнан соң үз теләге белән фронтка китә. Васил Маликовның сугыш дәверендә 2нче һәм 3нче дәрәҗәдән 2 Кызыл Йолдыз орденнарына ия булуы, ә батырлык өчен медален 18 яшендә алуы минем өчен зур горурлык. 1953 елда Васил Маликов Казан сәнгать училищесын, 59да Мухина исемендәге Югары сәнгать училищесының монументаль декоратив скульптура бүлеген тәмамлый. Кайткач, Васил абый күп кенә сыннар, һәйкәлләр эшли. Шулар арасында Тукай, Җәлил, Такташ һәм башка бөекләр безгә багышланган эшләр. Шулай ук төзүчеләр, нефтчеләр, монтажчылар, эшче һөнәр ияләре белән дә рухи илемтәне рәссам беркайчан да югалтмаган. Васил Маликов шәхесе минем өчен бик тә кызыклы. Әтисезлек ачысын татып, сугыш афәтен кичеп тә сынмыйча нинди биеклеккә менеп җиткән кеше. Татарстан Республикасының рәссамнар берлеген җитәкләгән
югары уку йортында укытып күпме яшьләрне тәрбияләп калдырган. Кайберәүләр талант аркасында гына дип әйтер. Әлбәттә, талант роле зур. Әмма язмамның алдагы өлешендәге фикерләремнән чыгып, Васил абыйның характерында тырышлык, үҗәтлек, башлаган эшен ахырына кадәр җиткерү, максат кую һәм аны үти белүдә ачык чагыла. Миңа инде 17. Ә ул минем яшьтә диярлек сугышчан дан ордены белән бүләкләнгән. Уйландырырлык бит. Һәм тагын бер сорау. Без милләтебезнең Васил абый кебек улпат затларыбызны беләбезме? Ни өчендер без андый кешеләр белән кызыксынмыйбыз кебек? Миңа калса, без андый шәхесләребезнең тормышларын белеп, алар үрнәгендә үзебезне тәрбияләргә кирәк. Хөрмәтле жюри әгъзалары. Һөнәр дигәннән миңа үткән елны актер булырга насыйп булды. Җылак фильмының бер эпизодында төштек. Ләкин бу өлеше фильмның финал өлешенә керә алмады. Һәм хәзер инде мин сезгә бу кызыклы тәҗрибәне күрсәтәсем килә. Товарищи, мелочь готовим, сдачи нет. Видите, вон там женщина. Ну? Это моя мама. Она за меня заплатит. Хорошо. Нәжибе, сен бар кіре тұр. Мен оқшаны қоядыр қойғаным. Қазір қоп тұтам, еме? Қораны пірі құтқы соға қала көрме. Бұршылма. Әлі қозанға жеткеш, не боласын кім білген? Кісіде артық ақша жоқ. Мен енді билет алып тұрмасқа болдым. Ваш билет? Что там? Там, мама. Где? Да успокойтесь, без вас теплоход все равно не уплывет. Әлеге тәҗрибәмне һөнәр дип атай алмыйм. Һәм инде чынлап һөнәр дибез икән. Миңа монтаж темасы якын. Бу әтинең миңа йогынтысыдыр. Һәм хәзер инде без сезгә күрсәтелгән яки күрсәтеләчәк сюжетны монтажларбыз. Икенче эш итеп без видеоны куябыз, үземнең стендапларны. Менә һәр тавышны сразу күтәрәбез. Мин Горький исемендәге парк алдындагы һәйкәл. Хәзер инде закадровый текстны барлыйбыз. Сынчы Маликов бар. Һәйкәл Бөек Ватан. Безнең микрофон стерео иде, шуңа күрә без аны монога үзгәртәбез. Сәбәбе әлеге сынны минем әтием ягыннан Сәбәбе Хәзер инде без музыка сөйләйбез сюжетка. Менә бу ки миңа килеше сыман. Ясаган. Һәйкәл бөек. Аңлагансыздыр инде, мен кайдыр тавышны күбәйтәм, кайдыр азайтам. Хәзер инде камерага төшергән барлык моментларның иң яхшысын гына сөйләп, видеога кертергә тырышам. Наушниклар кигәнгә ачуланмагыз. Инде сәгать төнге 11.
энекәшләр йокларга яттылар. Хәзерге вакытта мин DaVinci дигән программаны өйрәнәм һәм монтажны без Adobe Premiere'да эшләсәк тә, буяуны безгә DaVinci'да эшләргә туры киләчәк. Шуңа күрә без әлеге проектны XML проекты итеп саклыйбыз. Сакладык. Һәм дә инде ачабыз үзебезнең шушы DaVinci программасында. Шу Юсуф Аккалфа папкасына һәм OK'га басабыз. Ул безнең нәрсәнедер ошатмады, ләкин ул безгә куркыныч түгел. Булды. Һәм дә инде буяу эшенә тотынып карыйбыз. Анда инде без буяп кына калмыйсыз. Мәсәлән, биредә камерада ниндер пычрак калган. Шуны менә монда бар ул. Менә монда яхшы күренә. Менә мондай пычракларны алып ташларга мөмкин. Шуңа без иң беренче булып буяуны эшләрбез. Иң җайлысы инде безгә башта плагинга кереп, нинди камерага төшергәнбез, шул камераны без программага аңлатабыз. Һәм менә безнең инде төсләр матурая башлады. Әмма урамда безнең язгы якты кояш, һәм дә шуңа күрә буярга туры киләчәк. Биредә мин әлеге эшне саклыйм. Һәм башка сурәттә дә кулланып карыйм. Миңа йөз төше төсе ошап бетмәй. Шуңа күрә миңа төсләр белән уйнап карарга туры киләчәк. Менә бу таплар турында сүз әйткәнем. Biraz кимитәбез дә. Biraz гына киңәйтәбез дә. Һәм башкаларны да менә шулай итеп бетерәчәкбез. Киридән карадык. Миңа бу бит төсе ошамый. Төсен генә карыйк. Бит төсен алабыз да, булай итеп карыйбыз. Әгәр дә менә бу уртасызлыкка туры килсә, бит төсе ул очракта
дөрес төс булып чыга. Монтажыбызның ахырында шуны әйтәсем килә. Киләчәктә үземне икътисад юнәлешендә күрсәм дә, әтием һөнәре миңа якын һәм бик тә кызыклы. Татар җыры каз канаты. Тәүлек сәгате хөрмәтле казыйлар. Минем исемем Азалия. Мин Арча районы Ашытбаш авылында яшим. Габдулла Тукай исемендәге Ашытбаш урта гомуми белем бирү мәктәбенең 10нчы сыйныфында белем алам. Төп уку эшеннән тыш мин Арча балалар Нур телестудиясендә шөгыльләнәм. Биредә без журналистика һәм кино серләренә төшенәбез. 2023 елда исә баян юнәлеше буенча сәнгать мәктәбен тәмамладым. Хәзер актив рәвештә иҗат итәм, хикәяләр язам, повестьлар язам, үз көчемне, үз каләмемне сынап карау максатыннан төрле бәйгеләрдә, фестивальләрдә, әдәби премияләрдә катнашам. Нур телестудиясендә шөгыльләнү миңа күп кенә мөмкинлекләр ачты. Әлеге вакыт аралыгында төрле татар матбугатлары белән актив рәвештә хезмәттәшлек итә башладым. Шулай ук, мәсәлән, район газетасына башлап, Көмеш Кымрау газетасында, Мәдәни җомга, Ялкын журналында үз каләмемне чарлыйм. Мәктәбебездә эшләп килүче театр түгәрәгенә йөрим. Яшьрекләр театр коллективы белән без төрле драмалар, пьесаларны сәхнәләштерәбез. Бәйгеләрдә, район бәйгеләрендә, республика бәйгеләрендә катнашабыз. Матур чыгышлар ясыйбыз, шул рәвешчә халык күңелен күрәбез, үз сәләтләребезне ачабыз. Менә буш вакытымда мин рәсем ясарга яратам. Бу шундый, бәлкем сезнең өчен гаҗәп булып тоелыр. Ни өчен дигәндә, чөнки кешеләр арасында шундый бер гыйбарә йөри. Имеш, яза торган кешеләр алар рәсем ясарга яратмый, рәсем ясый белмидиләр инде. Ул рәсем ясый белми дию, димәү ансын ачык аныклый алмыйм, исбатлый алмыйм. Әмма шәхсән үземә рәсем ясауы бик ошый. Мисал өчен, соңгы арада үземнең төшләремне дә, төшемдә күргән кешеләрне, табигатьне сурәтлый башладым. Минемчә, бу бик мавыктыргыч һәм бик күңелле шөгыль. Дөресен әйтимме? Юк, мин белмим дип әйтергә ашыкмыйм. Чөнки инде җавабым бар, әмма нәрсәсе кызык. Әлеге сорау минем өчен ул кыен. Ул инде күпме еллар буена минем башымны тетрәтте. Мин шактый уйландым. Баштарак инде күп еллар медицина юлы буенча китәрмен дигән фикер белән яшәп килгән идем. Әмма табиб булсам, шундый да эгоист табиб булыр идем. Чөнки шул язган, мин
ижадны бор нәрсәдән диярлек үстен күрәм. Бераз зурак үскәч, татар мәнфәгатьләрен кайгыртып яшәүче милләтпәрвәр язучы апа булырга телим. Ак калфак бәйгесендә катнашуымда шуңа нисбәтле. Әлеге хыялымны мин шуңа ашыра алырмын микән? Миндә андый көч бармы? Нәрсәләрне эшкәртергә кирәк, ничек кайсы таба күмилләшергә кирәк, нәрсәләрем җитешеп бетмәгән. Әлеге сорауларга җавап тапсам, бик шат булыр идем. Ак калфак миңа таян нуктасы булыр. Ул маяк, тормыш юлын яктырткычы һәм кечкенә генә үзенә күрә бер тормыш мәктәбе булыр дигән теләктә калам. Сораулар? Бер елны Арчадан җиңүче булган иде безнең. Кем икәнен беләсезме? Таныш түгелме син аңа? Беләм, Алия Абдрашитова дигән кыз бар. Ул икенче урында калды. Хәзер театр көллиятендә укый дип беләм. Шуннан тагын бер кыз бар иде. Җырчы кыз ул. Беренче урындагы. Гран-придагы кызыбыз. Исеме генә кызганычак хәтердә чыгып китте. Аларга тиңләшергә тырыштыңмы яки үзеңдә ниндидер башка сыйфатларым да бар, мин башка яктан да үземне күрсәтәсем килә дигән фикер белән килмәдеңме? Дөресен әйткәндә, кешене адәм үзен башкаларга тиңләргә тиеш түгелдер инде ул. Һәр инсан индивидуаль булырга тиеш. Кешегә тиң булып, аның андагы сыйфатларны үзеңдә булдыру берникадәр дәрәҗәдә ул бәлкем кирәктер дә инде. Чөнки кешелек сыйфатлары булса, син барыбер дә бер баскычка югарак булачаксың. Әмма тиңләшергә тырыштым дип әйтү дөрес булмас, чөнки мин үземнең дә яхшы якларымны беләм һәм кай якларым бәлкем җитешеп тә бетмидер, ансы да хактыр. Әмма барыбер дә үземне дә кимсетергә теләмим. Мин дә икенче төрле бер башка йолдыздыр бәлкем. Һаваланып әйтүем түгел инде. Менә Азалия бик киносәнгате белән шөгыльләнә, шулай бит Азалия? Менә яңа гына шөгыльләнә башлады. Кайтты ул нидән? Сез кая бардыңыз? Анапага барган идем. Лагерьга барып кайттыгыз шул юнәлеш буенча. Үзегез төшерәсезме яки уйныйсызмы анда? Кино сәнгатенә килгәндә, безнең мин инде 3нче елын Арча балалар Нур телестудиясында йөрим. Баштарак журналистика буенча шөгыльләнә идем. Инде соңрак мине остазым әйдә кинога да кушыла башла инде дип, әлеге өлкәгә тартмакчы булды. Әлеге өлкәдә мин бәйле сценарийлар язу белән бәйле инде. Чөнки сценарий язу, драма минем өчен әле ятрак тема. Мин күбрәк анда прозалар җәттирә яратам. Менә драма, сценарийлар әле минем өчен яңа тема. Менә ансында да яхшылап үзләшсәм, үз көчемне сынап карыйсым килә. Язасың, әсәрләрне язасың шулаймы? Берәр язучының иҗатына карап илһамландыңмы, язучы буласың килә дип, әллә илһам килеп төште дә, менә язарга утырдыңмы? Дөресен әйткәндә, эпигония дигән төшенчә булырга тиеш инде ул. Яшь язучылар, алар барыбер дә өлкән буын белән кызыксынырга, аларның иҗатлары белән таныш булырга тиеш. Бу база буларак, нигез буларак тора. Әмма дә ләкин менә барлык язучыларның иҗатына күзәтү ясасак та инде, алар бит күбесе мәңгелек тема, мәңгелек проблемаларны алалар, күтәрәләр. Әмма нәрсәсе белән алар безнең өчен кадерле. Әлеге шәхесләр менә шул кабатланып килә торган проблема темаларны алсалар да, үз иҗат югарылыгыннан торып, үзләренчә иҗатлар һәм әлеге продуктны үзләре эшкәртеп, үзләренчә үз өслүпләре белән безгә тәкъдим итәләр. Шуның белән алар кадерле. Шуңа күрә мин дә нинди генә темага, проблемага тукталсам да, баштарак озак кына уйланып йөрергә һәм әлеге ситуацияларны, вакыйгаларны үзем аша җиткәргә тырышам. Әсәр күпкә уңышлырак чыксын өчен. Бер конкурста катнашканың бармы? Идерем акчарларга мәсәлән. Күп конкурсларда катнашам. Бу иҗат буенча шигърият яки проза дип әйтүем. Илһам бөтен Россия яшь язучылар бәйгесендә катнашып килдем. Шуннан соң Глобалица премиясында катнашам. Бу елны соңгы тапкыр катнаштым. Идел макшарлыгы бәйгесенә биреп караган әсәрләремне 2 ел, әмма алар мине үтмәделәр. Менә бу елны алып тагын биреп караячакмын. Бармы тагын сораулар? Менә бар иде. Азалия милләт йолдызы дип атарлык нинди татар хатын-кызлар итәде?
милләт йолдызы дип бәлкем сораса дип кунатар идем. Җырга якын булгач, ул барыбер дә татар күңелендә шундый якты йолдыз булып балкыган шәхес, мәдхия укырлык шәхес, аңа тиңләрлек бүтән кешеләрне белмим, шуңа күрә нәкъ атарга батырчылык итәм. Һәм бер генә төзәтү кертәм, атарга дип сөйләшә күрмәгез, яме? Ату бит инде атып үтерү дигән сүз, шуңа күрә әйтерем, билгеләр идем, шундый сөйләгәндә дияр идем. Игътибар итәргә кирәк сөйләмдә. Кош теле татар халкының милли ризыкларының берсе. Халыкта ул ши токмашы буларак та мәгълүм. Борынгы татарлар элек-электән табигатькә сынып яшәгәннәр. Шунлыктан милли аш-су бүлмәсендә әзерләнә торган ризык исемнәренең кайберләре хайваннар дөньясы белән бәйле. Кош телен яхшатып әзерләнә торган тәмтемне һәр хуҗабикә үзенчә әзерли. Кош телен пешергәндә мин Айсылу Галиәхмәтова һәм Рәмзия Шакирова төзегән Татар халык ашлары китабыннан файдаландым. Камыр басыра керешкәнче кирәкле ингредиентларны барлыйк. Күзләрендә аның ачкын, йөрәгемдә кайнар ялкын. Иң акыллы зирәк дейем,
хезмәтемнең нәтиҗәсе белән бүлешер чакта җитте. Ашларыбыз тәмле булсын. Татар егеті Динстаннан ойнар сәлем. Мин Шатыртаулы Азнакай шәһәрендә яшим. Азнакай шәһәре гимназиясының 11-нче сыйныфында укыйм. Гаилә минем өчен кадерле һәм ышанычлы урын. Мин тулы гаиләдә тәрбияләнәм. Өйдә әтием, әнием һәм сеңлем бар. Без һәр вакыт бергә булырга яратабыз. Мин спорт белән шөгыльләнәм. Спорт ул җитезлек, осталык һәм сәламәтлек. Төрле чараларда, конкурсларда, конференцияларда актив катнашам. Тукайның тормыш юлы һәм иҗатын өйрәнәм. Үзен хөрмәт иткән кеше Габдулла турында өйрәнергә тиеш дип уйлыйм. Сабантуй татар халкының ел буе көтеп алган бәйрәме. Ул буыннардан буыннарга тапшырылып килә. Безнең өчен Сабантуй ул гаилә бәйрәме. Мин татар егете. Минем үз хыялларым, максатларым, үз юлларым бар. Татар яшьләренең бу дөньяга әйтер сүзе бар. Сораулар? Татар егетенең төп бер сыйфатын ата. Көчле булырга тиештер дип уйлыйм. Көрәшче. Көрәшче сүз инде бу. Көрәшче, көчле, акыл булырга тиеш самое главное. Акылы булмаса, көче ярдәм итә алар. Динистан сиңа исәпне кем кушкан? Әти белән әнием, әби бабай. Кемдер уйлагандыр инде берәү. Бөтенсенә катнашты. Күреп тордым дигән. Динислам, соңгы иң яратып укыган китабың, менә татарча. Мин Габдулла Тукай турында иҗатын өйрәнәм. Мин конференциядә катнашам. Шуңа күрә мин Габдулла Тукайның нин сәяхәтләрен, ниләрен беләм, кайда булганнарын әзрәк өйрәнәм. Шуңа күрә Габдулла Тукай турында гына әйтәм.
Гаиләдә дусларыгыз белән татарча сөйләшәсезме? Татарча сөйләшергә тырышабыз. Урысча сөйләшеп җибәрсәләр, мин алар әйтәм, әйдәгез татарча маллар кызлар. Менә син 11нче сыйныфта инде үз һөнәреңне, үз юнәлеш буенча, нинди юнәлеш буенча барырга сайладыңмы? Сайладым, юрист буласым килә. Юрист. Авылда каласың киләме, шәһәрдән? Шәһәргә чыгып, шәһәргә. Бәйгедә катнашуыгызның төп максаты нәрсәдән гыйбарәт? Максат үземне күрсәтергә, күрергә бу ак калфакның эченнән процессын шулай дигән. Ничек үтә, ниләрегез беренче тапкыр катнашам, шуңа күрә шулай күпчелек күрергә. Яңа ниләр күземә ачырга дип. Шундый сорау тота Денислав, синең гаиләдә туганнарың бардыр инде, ул син бер үзеңә түгелдер бит. Туганнарым бар. Кемнәр синең? Әти, әнием, апаем. Апаем ул әнекәшең. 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 Сез гаиләдә барыбер иң хөрмәтле, кадерле кеше, бигрәк тә бөтен кеше ир кеше булганда әни кеше бит инде ул. Сез әнигезне ничек кадерлисез, менә әнигә ничек хөрмәт күрсәтәсез? Әнигә ничек дип эндәшәсең? Әнием дип эндәшәм. Аның эш белән ни эшләре булса, эшләрен тырышам эшләргә. Шулай ярдәм итәбез инде апаем белән эшлибез. Шул идәннәр, шул ашарга пешерү. Әнигә булышасың. Менә әниң әйткән юкмы, нинди килен тели әниң? Әйткәне бар. Әни дә әйткәне бар, әби дә, бабай да әйткәне бар. Килен татар кызы булсын диделәр инде, обязательно татарча белсен, сөйләшә белсен, ниләрне, традицияләрне, бөтен йөрләрне белсен, сакласын. Шул. Менә кичә көн поэзия белән сиңа истә калды. Кичә көнне? Әйе. Үзеңә берәр дус кебек кешеләр табалар, менә монда бар дип уйлыйсыңмы үзеңә менә? Бар. Фикердәшләр. Дусларым табылдым, Рамил белән Леногорский Рамил. Бергә яшисез? Бергә яшибез, сөйләшәбез. Шул кичәге Убызда уйнаганнар миңа ошады. Мәҗәнди мәчетен күргәнем ошады. Күбәй проблема күрдем. Менә соңгы сорау Рамил сиңа. Безнең Татарстанда нинди журналлар чыга? Журналлар. Әйе, уйлап. Татарча журналлар. Синең бала вакыттан менә укыган нинди журналлар? Менә шуны хәтергә искә алырга маташам. Обязательно татарча булырга тиеш бит. Татар егете булгач татарча инде. Менә бәлки вакытта нинди журналларга языладыр? Языладыр инде. Языладыр, менә шуны исемне оныттым, шуны исемне искә ала алмыйм. Так. Бәлки әтиәдин языладыр журналларга. Алар журналларга язуны шул газетка. Гәҗит укыйлар. Нинди гәҗит укыйлар? Маяк бездә чыга инде. Сезнең район газетасы. Маяк. Ялкынны ишеткән бар? Ялкын точно. Иделне ишеткән бармы? Идел. Иделне дә ишеткән бар, укыганы юк, Иделне ишеткән. Менә ялкында эшләгән, электән шунда эшләгән Рәйләп утыра. Идел журналының редакторы ничә еллар эшләгән, монда утыра. Гаилә һәм мәктәп журналының редакторы монда утыра. Икенче бер ярыймы? Аны эшләр кирәк. Ярый, обязательно. Татар егете Денисовнан кайнар сәлам. Һәркем үз нәселе белән горурланырга тиеш. Мин үз нәселем белән горурланам. Нәсел белән горурлану татар халкына хас сыйфат. Хәзер бу сыйфат әкренләп югала бугай. Нәселен белмәүчеләр арта бара. Чөнки нәсел белән горурлану үз-үзеңне тәрбияләүнең иң камил формасы. Үзеңне һәр вакыт яхшы, уңган, тәртипле нәсел кешеләре белән чагыштырып, аларга охшарга, аларның эзләренә кызыллык китермәскә тырышасың. Күпме шатлык сыйган бу нигезгә, кайгылар да күргән бу нигез. Авыр фаҗигалар кичермәсә, бик бәхетле нигез бу, дибез. Минем сезне нәселебезнең горурлыгы булган бәхетле нигез хуҗалары белән таныштырасым килә. Ни өчен әлеге нигезне бәхетле диләр? Әлеге нигез батырлары кемнәр алар?
Гаделшиннар гаиләсендә 6 бала була. 5 малай, 1 кыз. Бөек Ватан сугышында 4-се катнаша. Гаделшин Мегарифан, Гаделшин Мегазиян, Марданшин Мөҗагыйд, Гаделшин Нурлыгаян. Алар гаҗәеп кызыклы да, матур да тормыш юлы узган кешеләр. 18 яше дә тулмаган Мөҗагыйд Гаделша улы 1942 елда сугышка чакыру кәгазе ала. Калуга шәһәрен азат иткәндә каты яралана. Әйтергә генә җайлы. 20 яшендә инвалид булып кала әле. Тиздән аста бер аяк юк. Уң кулы яртылаш йөрми, яралар әрнеп-әрни. Күп ихтияр кеше кирәк булгандыр аңа. Иң өлкән абыйлары Гаделшин Мегарифан Гаделша улы рядовой солдат. Аның үлеме турындагы хәбәр барысында куркыта. Соңрак аңардан хат килеп төшә. Мин исән, берничә бармагым юк, диелә хатта. Ул пленга эләккән була. 1946 елда туган авылына кайта. Кинәт кенә аркасына шинель асып кайтып кергән Мегарифанны күргән әнисе Тораташ булып ката. Икенче абыйсы Гаделшин Мергазиян Гаделша улы өлкән сержант-десантчы. Ул бөтен сугышны узып, ил өчен бөек җиңү яулаган солдатларның берсе. Инесе Гаделшин Нурлыгаян Гаделша улы рядовой солдат. 17 яшендә тулмаган егетне армия сафларына алалар. Бу 1944 елның салкын көзе була. Нәселебез горурлыгы булган батырлар Кызыл Йолдыз ордены, Кызыл Байрак ордены, Россиянең гомуми фронтовик билгесе, 3нче дәрәҗә Дон ордены, батырлык өчен медале, 1нче дәрәҗәдәге Ватан сугышы ордены ияләре. Бу иң зур могҗиза сугыштан бер туганның да исән-сау әйләнеп кайтулары. Аларны туган нигезләре бәхетле нигез тартып кайтара. Өрлектәй 4 улын сугышка озатканда түзгән ана йөрәге, аларны каршы алганда шатлыктан ничек түзде икән. Сугыш вакытында хатлар язып бер-беребез турында белеп тордык. Кайткач тагын да берлешеп дус яшәдек. Барлык кешеләргә дә безнең кебек бәхетле нигездә яшәргә язсын ди алар истәлекләрдә. Татар егете дин исламнан кайнар сәлам. Мине нигә бүген бүләк ясый? Thank you.
бик зур рәхмәт. Бөтенегез дә беләсездер инде сүзләрне. Роберт Ракипов, мин яратам сине Татарстан. Мин яратам сине Татарстан. Олтаннарың өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшнәп яуган яңгырларың өчен яратам. Мин яратам сине Татарстан. Горур халкың өчен яратам. Жан иреткән әнкәм телең өчен, татар телең өчен яратам. Мин яратам сине Татарстан. Тугайларың өчен яратам. Тукайларың, җәлилләрең, тукайларың, сәйдәшләрең өчен, җәлилләрең өчен яратам. Әминә елый үкереп, тубым суга төште дип. Шу Әминә, еламан, тупатмы юл елада. Хәерле көн, кадерлеләрем. Шигырьне тыңлаганнан соң аңлагансыздыр инде. Әминә булам. Туган җирем Зәй шәһәрем. Орманы, тугайлары, җанлары һәм табигаты, бормалы су буйлары. Мин шәһәребезнең Ринат Шәйхович Фәрдиев исемендәге татар гимназиясендә 9-нчы сыйныфында укыйм. Ялым татар актрисасы булам. Әлмәндәрләр, мәсьәләләр уйнаган сәхнәгә мин кечкенәдән гашыйк. Татар булуым белән горурланам. Туган телемдә сөйләшәм. Күп санлы бәйгеләрдә катнашканым булды. Татар кызы бәйгесендә дә үземне сынап карыйсым килде. Буш вакытым чыкканда кечкенә алмаз мозаикалардан картиналар җыярга яратам. Күп вакыт сабырлык таләп итәм. Аларны туганнарыма, якыннарыма бүләк итәм. Сораулар бирә башлыйбыз. Сезнеңчә, чын татар кызына хас булырга тиешле иң мөһим сыйфат? Тәртипле булу һәм үз телен, үз гореф-гадәтләрен белергә тиеш татар кызы. Әмне бу бәйгегә җыенганда узган ел катнашкан кызларны карап өйрәнеп чыккансыздыр инде. Юк, мин үзем белгәнемне сезгә хәзер күрсәтәм. Менә мин торам, мин беркемнән дә бер нәрсә сорамадым. Нәрсә эшендә бар, шуны әйтәм һәм сөйлим. Тагы сораулар әйтегез. Әминә, сез бит инде бишек җырларда җырладыгыз, бит барыбер кыз кеше башта курчак уйный, анарысын шундый кыз булып җитлегә һәм барыбер әни булырга омтылып яши. Син үзеңне нинди әни итеп күрәсең, нинди сыйфатлар синдә булачак, нинди әни? Башта инде ул ир табу, аннан соң бәбиләр табу. Бәбиләрне ярату, ирбезне ярату, бәбиләребезне яхшы иттереп үстерү. Татарча әлбәттә инде татарча сөйләшсен өчен өйрәтәбез һәм аның белән дә камил сөйләшәбез. Бүтән үзебезнең гореф-гадәтләребезне аңа бирәбез. Әмне бу бишек җырда бәйге өчен генә түгел, киләчәктә инде бәйгене җырлатыр өчен, якынычландырыр өчен. Гореф-гадәт дигәннән гаиләгездә нинди гореф-гадәтләр саклана? Кранашлар укытабыз, мәчетләргә йөрибез. Һәр җомга көнне ифтарларга әниләрем бара, әтиләрем, әбиләрем барабыз һәм мин моңа бик шат. Нигенә Әминә икенче вакытта анда иткәндә беренче ир табу димә, егет табу дигән ансына. Егет туры килсен. Менә киләчәк иреңә берәр нинди таләпләрең бармы? Нинди булсын? Үзен тота белсен, татар булсын, матур булсын инде. Менә иң мөһиме шунысы. Әниләрен яратсын, кызын да яратсын, бәбиләрен дә яратсын. Нинди татар халык ашларын беләсең һәм кайсыларын яратып пешерәсең? Токмаш ашы инде ул безнең ашыбыз. Шунысын пешерә беләм һәм яратам. Токмаш кисергә дә өйрәндем. Әлбәттә, анысын беләм. Тагы кайсыларын пешерәсең? Шурпа безнеке бит улаймы или? Безнеке дә бар. Шурпаны мин пешерә белмим дип әйтә алам, әмма дә ләкин ничек пешергәнне мин беләм, чөнки әти белән бергә без шуны ясыйбыз, әзерлибез. Кыш телен бәйге өчен беренче тапкыр пешерүең идеме, әллә болай да пешереп караганың булдымы инде? Бәләкәй чакта әби белән
Ничә яшь булган? 7 беренче класс булгандыр. Әбием белән беренче тапкыр ясадым. Ә инде бәйге өчен бу минем икенче тапкыр һәм әни белән без бергә ясаган идек. Бу минем өчен хәзерге яшькә беренче тапкыр дип әйтә алам. Менә әйтәле, Зәй районында яшьләр ни теле аралаша, син дусларың белән ни теле аралашасың? Яшьләр белән ни теле аралашасың, дусларың белән? Мин инде татар гимназиясендә укыйм. Әмма дә ләкин татар белүчеләр әз. Мин үземне татар дип әйтә алам һәм иптәш кызларым белән татарча белгән, татарча камил сөйләшә торган кызлар белән сөйләшәм, аралашам татарча. Барлык укытучылар белән мин русча сөйләшмим, татарча гына сөйләшәм. Китаплар укыйсыңмы? Әлбәттә. Кемнәр яратып укыйсың? Татар язучыларыннан. Татар язучыларын мин Хәсән Туфанның, Фәни Сияруллинның якташларыбыз Мөдәррис Агъләмов, Рабит Батулла, Аяз Гыйләҗев, аларны яратып укыйм һәм иң яратканы инде ул аларга карап мин үзем дә бераз шигырьләр язам. Бер шигыреңне укып күрсәтәме? Укып күрсәтер идем, минем телефонымда шигырем бар. Рөхсәт итсәгез телефонымны алырга. Пока нитмәккә, кумачаламыйсың. Тагын нинди сорау? Басылганың бармы соң берәр җирдә? Әйе, әмма дә ләкин басылган гәҗитнең исемен хәтерләмим. Менә шулай әйтәм. Ә нинди газетларны, татарча газетларны беләсең син? Татарстанда шагыйрь. Ватаным Татарстанда без язылган. Безгә атна сайын киләләр. Чөнки минем анда абыем эшли һәм инде шул гәҗитне алмыйча без булдыра алмыйбыз. Һәм инде үзебезнең шәһәребезнең Зәй уфуклары шундый гәҗитләрне алабыз. Абый кем иде? Илнар Хөснәлин. Бер туган абыемы? Әйе. Син матур җырлыйсыңдыр да? Белмим, мин бер ел гына музыкаль мәктәпкә йөргән идем, әмма дә ләкин ташларга кирәк булды, чөнки мин хәзер бию белән шөгыльләнәм. Тагын нинди сораулар? Киләчәктә кем булырга хыялланасың? Киләчәктә мин театр актрисасы буласым килә. 9 класстан соң Казан театр училищесына керәсем килә. Һәм бу минем иң зур хыялым. Укып, аннары үскәч актриса буласым килә. Зур шәһәрләргә чыгып, театрлар куясым килә. Кайсы театрда уйныйсың килә? Театрлар күп. Кәрим Тинчурин театры, Камал театры. Булар минем иң яратканнарым. Кинода төшәсең килмиме? Әлбәттә төшәсем килә. Менә театрда уйнау һәм кинода төшеп бераз үземне күрәсем килә шул киноларда, зур экраннарда үземне күрәсем килә. Әминә, бер нәрсәне әйтәм, менә зур шәһәрләргә чыгып, театрлар уйныйсым килә дигән спектакльләр куясың. Бер театр ул. Беләсең? Бина, спектакльләр, яңа. Әлиге бәли тарбу, мәдрәсәгә китәрбу, тырышып сабак укыгач, галим булып җитәрбу, тырышып сабак укыгач, галим булып җитәрбу. Якла улым күзен, Ям-яма күзен ялдасың, киштән якын калганда, ялап үтә көндезен, киштән якын калганда, ялап үтә көндезен. Хәерле көн, кадерлеләрем. Бүген мин сезнең белән кош теле пешерәм. Кош теле пешерер өчен безгә йомырка, тоз, шәй содасы, шикәр һәм он кирәк булачак. Вакытны озакка сузмас өчен мин йомырканы сарысын агыннан аердым. Киттек. Эшебезне бисмилладан башлыйк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Йомырканы алып, савытка салып, яхшылап тугылыйм.
Хәзер мин Йомырканың агын салам һәм туглауны дәвам итәм. Хәзер мин тоз, чәй сатысы, шикәр кушам. Әзер массага әзизләп он куша башлыйбыз. Алга таба камырыбызны кул белән басабыз. Камырыбызны унага күчерәбез. Камырыбыз кулга ябышмый, димәк әзер. Аны хәзер тигез 3 өлешкә бүләбез. Камырларыбыз кипмәс өчен аны ябып торабыз. Камырыбызны җәя башлыйбыз. Камырыбыз әзер, хәзер аны махсус пычак белән кисәбез. Камырыбызны ромб формасында кисәбез. Менә шундай сырлы камырларыбыз әзер. Кәстрүлгә майны салабыз һәм утка утыртабыз. Майыбызның әзерлеген камыр кисәге белән тикшереп карыйбыз. Камырыбыз өскә күтәрелсә, майыбыз әзер. Камырыбыз өскә калыкты, димәк, май әзер. Кыш телләрен берәм-берәм майга уртага салып җибәрәбез. Кыш телләребезне әйләндерәбез. Әзер кыш телләрен майдан чыгарабыз. Әзер кыш теле өстенә вак шикәр сибеп, табынга бирә алабыз. Ашларыгыз, чәйләрегез тәмле булсын.
Хәерле көн. Мин Батыршин Айнур Илдар улы булам. Миңа 15 яшь. Беренче Шарлык мәктәбенең 9-нчы сыйныф укучысы. Оренбург өлкәсе белән Башкортстан арасында, чиктәш Шарлык районында иң борынгы, кечкенә, ләкин иң матур табигать кочагында урнашкан Ялчыкай авылында тудым. Һәм әти-әнием, күп санлы туганнарым белән мин монда яшим. Ике абыем Оренбургта яши. Укырга бик теләп йөрим, сыйныфташларымны, укытучыларымны хөрмәт итәм. Математика, физика, химия дәресләрен яратам. Алдагы хыялымның берсе уңышлы 9-нчы сыйныфны тамамлап, көллияткә укырга керү. Менә әле Алабуга политех колледжын карап куйдым. Анда укучылар өчен барлык уңайлыклар, шартлар тудырылган. Спорт белән шөгыльләнәм, футбол, йөгерү, чаңгы шуу ярышларында катнашам һәм призлы урыннар алам. Авылыбызның Салават күпере балалар фольклор төркеменә йөрим. Төрле бәйгеләрдә катнашырга тырышам. Беренчедән үземнең көчемне сынап карыйм. Нәрсә булдыра алам, нәрсә үз өстемдә эшләргә кирәк. Икенчедән, бәйгеләргә әзерләнгәндә яңа белемнәр, яңа мәгълүматлар аласың. Әлеге бәйгедә бигрәк тә зур теләк белән катнашам, чөнки үз телебездә татарлыгыбызны төрле яктан күрсәтергә мөмкинлек бар. Һәм Казанга бару үзе бер стимул булып торды, ә бу минем хыялым иде. Аллага шөкер, хыялым чынга ашты. Рәхмәт. Ничек сиңа Казан? Бик ошады, бик матур шәһәр. Беренче генә тапкыр? Беренче мәртәбә. Эвисткәдә әйтеп куйды. Күптәнге хыялым иде. Аның иншалар буенча җиңеп урын алганы бар безнең. Ул вакыттаның татарчасы булай түгел иде. Ул татар мәктәбе бетерелеп, аларда ике абыйсан татар мәктәбендә укыды, ул урыс мәктәбендә йөреп укый, ул урыс мәктәбендә. Менә ул хәзер татарчасы шундый камилләште аның. Безнең инде ул иншада җиңеп портфель алган, сумка алган кешебез. Ул бәләкәй ул вакытта ничәнче класста укыйдың син? 6-нчы сыйныф. 6-нчы сыйныфта, хәзер 9-га җитте инде. Үсте, бәләкәй генә егет ул вакытта. Менә хәзер нинди булып килде Айнур безгә. Авыл зурмы сезнең анда? Юк, бездә бәләкәй генә авыл, 150 кеше яши. Кеше яши или хуҗалыкмы? Кеше. Мәктәбе юк инде. Мәктәп юк бай. Менә татарлык ничек саклана анда? Үзара аралашасызмы? Яки инде бер-берегез белән русча аралашып, гаиләдә генә татарчамы ничек? Юк, без авылыбызда татарча сөйләшәбез, бөтен кеше дә татарча. Менә әле балалар гына русчага күчә башлады. Татарчаны бик аңлап бетми. Гаиләбездә без татарча белән сөйлибез инде. Русча. Тагын инде татар милли традициялар сакланган авылда сабантуйлар үтәме тагын? Сабантуйлар. Менә минем әнием Ак Калфак оешмасының җитәкчесе, һәм ул бөтен шундый сабантуйлар организовать итә, оештыра. Һәм дини йолаларны, гыйбадәтләрне сакларга тырышабыз. Тышларны чистарту, икенче чишмәләргә бару, яңгыр теләве. Олы кешеләр күбрәкме, яшьләрме авылда? Олы кешерәк, яшьләр бик калмады. Аның ике абыйсы, берсе өйләнеп Уфада яши, берсе инде пешерү буенча бик көчле шеф-повар булып тора. Кондитер. Үзенең ние бар? Студиясе. Безнең Ак Калфаклылар шунда студияда, шунда өйрәнәләр, кызларны татар хезмәт кергәндә шунда эшлиләр инде. Шундый инде. Тагы сораулар? Айнурда пешерә белә торган. Пешерә беләм. Нәрсә пешерә? Кыймаклар, ашлар, тагы күбәйбер пешерә беләм. Әтием әйтмешли, егет кешегә җитмеш кенә дәс, шунларга пешерә дә белергә тиеш. Тышта да, өйдә дә, әнигә дә ярдәм итәргә тиеш, әтигә дә ярдәм итәргә тиеш. Табак савып юырга да тиеш. Үч малай юада бөтенсендә малайлар шулай була, бит инде малайлар булгач кызлар була. Әниең ничек итеп ачулана сезне? Инде сезләр әйтә ул ачуланганда. Мин бик ачуланмый да,
Без аны тыңлыйбыз, шунарга ачуланабыз. Тағы сұраулар? Сабантуйда гадәттә нинди бәйгеләрдә катнашасың? Йөгерергә, Капшык киеп капчык киеп йөгерергә, капчык белән бәрешергә, менергә, багадага менергә, бүтән шулар катнашам. Ярышларда катнашырга тырышам. Сабантуй алдыннан бүләкләрне җыю бармы авылда? Халык үзе белгәч, үзе китерә башлый. Үзе китерә, урамнан йөреп. Юк, үзләре китерә. Айнур, нинди татар язучыларын беләсең син? Хади Токташ, Хәсән Туфан, Каюм Насыри, Туфан Миннуллин һәм бөек шагыйрьләр инде бу. Юк, шагыйрь дә язучы, бөтенсе алар язучы. Габдулла Тукай менә бөек шагыйрь, Муса Җәлил минем якташ, бөек шагыйрь. Башкалар. Тағы сұраулар? Менә Муса Җәлил якташ булгач, иң яраткан шигыре Муса Җәлилнең нинди? Синең? Бик күп шигырьләрне белмим дә, ышанма дигән шигырь ошый. Һәр җирлекнең үз геройлары, үз шәхесләре бар. Безнең нәселебезнең дә үз герое бар. Ул әниемнең бабасы, минем карт бабам Адгамов Габдрафик Абдрашид улы. Ул бөек ватан сугышы ветераны. Ленинград блокадасының бар мәхшәрен, михнәтен күреп, берничә тапкыр яраланып, сугышның башыннан азагына хәтлек йөреп кайткан кеше. Карт бабам язмышы турында бер китап язарлык. Башта Илфат абыем аның балаларының истәлекләрен, хатирәләрен җыеп, район газетасына статья язды. Про бои говорить не любил. Аннары мин шул мәгълүматларга таянып эссе яздым. Самые страшные воспоминания. Һәм бөтен Россия без срока давности иншалар бәйгесе муниципаль этабының призеры булдым. Карт бабам 1905 елны Ялчыкайда ярлы гаиләдә туган. Кеше энесе белән бик иртә ятим калганнар. Көтү-көтүп көн күргәннәр. Аннары аларны ерак туганнары Хәллә абзый эш баласы янына тәрбиягә алган. Бу абзый Габдрафикның бик зирәк, шүр телле малай икәнен, укырга омтылуын күреп, аны татар каргалысындагы данлыклы мәдрәсәгә җибәрә. Монда бабам 2 ел эчендә күпкә өйрәнеп, шактый белем алып кайта. Латин, гарәп, рус телендә сөйләшергә һәм язарга өйрәнә. Арифметиканы үзләштерә. Дини белеме белән дә авылдашларын таң калдырырлык егет булып кайта. 17 яшьлек Габдрафикка үзе кебек ятимә 15 яшьлек Галимәне димлиләр. Яшь гаилә казып ясалган землянкада тормыш башлый. Колхозлашу елларында бабам беренче булып колхозга керә. Бу тырыш белемне ирне агрономлар курсларына җибәрәләр. Габдрафик бабай бик зур үҗәтлек белән эшкә керешә. 1940 елны безнең Кызыл Тан колхозы миллионерлар рәтенә керә. 1941 елның июлендә карт бабамны зур уңышлары ирешкән өчен Мәскәүгә ВДНХ-га делегат итеп җибәрәләр. Ләкин 22 июль көнне илебезгә зур кайгы килә. Сугыш башлана. Бабам 2 атна зур кыенлык белән өйгә кайта. Һәм 1 айдан 3 кызын, 1 улын һәм Галимәсен калдырып фронтка китә. Ул Ленинградга эләгә һәм сугышның азакы көненә хәтле шунда була. Балалары сөйләве буенча бабай сугыш турында сөйләргә яратмый. Ленинград блокадасы турында сөйли башлау белән күзеннән яшь агып, тамагына төер утыра иде диләр. Аягының сөягенә кадалган пуля җәрәхәте дә, йөрәге дә гел сызлады аның дип сөйли әбием. Карт бабам бик көчле рухлы кеше була. Сугыштан кайтып инвалид килеш көне-төне колхозда эшли. 8 балага дөрес тәрбия биреп, башлы күзле итәләр. Габдрафик бабай авылда беренчеләрдән үрнәк булардай яшелчә бакчасы үстерә. Алмагач, груша, шия бакчасы, улы буын әле дә сокланып искә ала. Ул ихласлык белән умарта да үрчетә. Иң мөһиме, ул диннән бер кайчан да тайпылмый. Гомер буе 5 намазын укып, уразасын тотып, 66 яшендә вафат була. Ул балаларын да иманлы, Коръән буенча яшәүчеләр итеп күрәсе килә. Бабайның хыялы чынга аша.
Бүгенге көндә 3 кызы Хоҗиялар. Азур кызы Галия безнең дәү әниебез, авылыбызның абруйлы абыстайы. 94 яшендә дә бик тере, зиһенле акаби. Ел саен 9 май көнне Габдрафик бабайның балалары, оныклары, оныкчыклары ул салган өйнең нигезенә җыелып, күрешеп, аны искә алу мәҗлесен үткәрәләр. Дугалар укып, аның рухына багышлыйлар. Без аның белән горурланабыз. Менә яз җитте, карлар эри, кошлар сайрый, кояш көлә. Ә менә карлар эреп беткәч, кыш буе җыйналган пычраклар чыга башлый. Субботниклар башлана. Бүтән җирне чистартып, тәртипкә китерә башларбыз. Шушы вакытта иң кирәкле әйбер ул чилек себеркесе. Мин сезгә аны ничек ясарга икәнен күрсәтәм. Белүебезчә, чилек ул бик әрсез куак. Коры җирдә дә үсә, салкыннан да куркмый. Язын бик матур алсу чәчәк ата һәм хуш исләр чыгара. Көз җиткәч, яфракларын куеп, менә шундый хәлгә керә. Без әтием белән аны яздан ук җыйнап куйдык. Менә инде хәзер себерке ясыйбыз. Башта алып букет җыйнабыз. Букетны җыйнап беттек. Хәзер тимер чыбык белән кысабыз. Таралмасын өчен. Менә шулай алабыз. Яртысыннан тыгабыз. Кысып уратабыз. Астан шулай ук тыгабыз да уратабыз. Дуслар, хәзер себеркенең тоткычын балта белән тигезлибез. Менә шулай куябыз. Менә дуслар, себеркебез килеп чыкты. Хәзер менә шундый пычак белән өстен әзгенә тигезлибез. Менә тигезләп чыгабыз дуслар. Менә дуслар, тигезләдек. Ә менә шундый тоткычы булса, ул бигрәк тә әйбәт. Моның белән җиңелрәк тә эшләргә. Дуслар, менә шундый матур себеркеләр килеп чыкты. Әбиләремә дә Алла бирсә, шундыйларны ясап бирәмен. Мин файдалы, кызыклы мәгълүмат бирдем дип уйлыйм. Булат Ибраһимов, әйттелем. Син безгә нигә? Әйт әле, диючеләргә җавап. Әйт шуларга туган телем, сорамасыннар кабат. Әйт шуларга тыйнакланма, тыелып беттең инде. Кеше көйен кили-кили, килеп беттең инде. Әйт телем, шартлатып сөйлә, юклаганнар сискәнсен.
Олай иртә күммәсеннәр, гайрәтең бар, исән син. Син сәүдәләр йөрткән тел бит, тарих, ярлыклар язган, телеңнән ваз кичүчегә надан дигән сүз таман. Син дугалар кылучы тел, Аллаһны зурлаган тел, син яуларда җиңү яулап, тынычлык сораган тел. Башларын чайкап утырсын, телсезләр, туманалар, телләрен җуйган халыклар бер заман югалалар. Бер заман югалалар шул, югалгач табылмас. Менә инде ул чакларда тешләргә тел дә булмас. Шул тел белән үз ипиен табып байып биткәчтен, нигә миңа бу тел диеп, Коран салып йөргәчтен. Ана телен ят иткәннәр, ят итмәсме анасын? Мин шикләнәм, бик шикләнәм, Раббым үзе сакласын. Син безгә нигә? Әйт әле, диючеләргә җавап. Телең булганда телеңне кадерлә, кардәш, ярат. Булат абыйны күрдең бит инде. Әйе. Сөйләп җибәрәсең калган шигырен. Күңеле булыр. Менеп төш, сөйләп төш. Булат абый синең шигырың алып келдем деген. Ярый, рәхмәт зур. Әссәламу алейкум дип сәлам юллыйм. Безнең халык шулай башлаган. Үзем белән таныштырып узыйм. Бәйгедә бит шулай каралган. Туп үстем татлы, матур гаиләдә. Алиса дип исем биргәннәр. Тормышында күпкә ирешүчән һәм бәхетле булсын дигәннәр. Сабыр да мин, үтә шаян да, кирәк чакта булам шая да, тырыш уңган җитезлек дә, һәрберсе бар үзем шаяда. Әтә шәһре туган җирем, тау итәге болын иделе. Сыкландыргач минем ана телем, барсы якын күңелем түренә. Мин Шакирова Алиса Азат кызы булам. Тәтеш татар урта мәктәбенең 9-нчы сыйныфында белем алам. Киләчәктәге хыялым халкымның буынга күчеп килә торган бизәкләрен татарның брендлы әйберләренә кертү, татар милләтен милләт буларак бөтен дөньяга таныту. Киләчәктә татар киемнәре дизайнер һөнәрен үзләштерергә телим. Кулымнан килмәгән бер генә эш тә юктыр минем. Иң яратып башкара торган эшләремнән камераннан матур чәчәкләр ясау, атлас ленталар белән чигү, инҗедән төрле бизәнү әйберләре ясау. Бәйгедә катнашуымның сәбәбе: беренчедән, үземне сынап карау өчен, икенчедән, үземә яңа дуслар табу максатыннан, һәм өченчедән, бәйгедә катнашучы кызлардан үзем өчен яңалык алып, алардан өйрәнү, тагын да камилләшү өчен. Барлык катнашучы кызларга да уңышлар телим. Тәтештә татарлар күпме? Урысларга караганда әзрәк була. Күбрәк кайсы телдә сөйләшәсез? Мәктәптә рус телендә сөйләшәбез, гаиләмдә татарча. Тәтештә чуашлар бик күп инде. Беренче урында чуашлар, икенче урында диләр, өченче урында гына татарлар. Сәйлән белән генә чигәсезме? Сәйлән белән генә чигәсезме? Юк. Җип белән дәме? Атлас ленталар белән һәм мулина җибеннән. Алиса, син нәрсә пешерергә яратасың? Пироглар. Вишневый һәм чиянеке һәм тавык белән бәрәңге белән. Каңгырында үзеңә ясыйсыңмы? Әйе. Тагын ни сораулар бар? Китаплар укыйсыңмы? Әйе. Кемнәрне укыйсың? Хәзер мәктәп программасы буенча күбрәк рус авторларын, поэтларын. Татарлардан кемнәрне укыйсың? Кемнәрне беләсең? Мин театрлар укыйм. Әйе, спектакльләр Кәрим Тинчурин, иң яраткан спектакле Сүнгән йолдызлар һәм хикмәтле доклад. Аны без Буа театрында куйдык, уйнадык. Театр спектакльләрен. Әйе. Яхшы. Нинди актрисаларны беләсең? Шунда мәшһүр актрисалар. Татар актрисалары. Белмим. Берсен дә белмисең. Рәссамнарны беләсеңме син? Кемнәрне беләсең рәссамнар? Так, Баки Урманчы. Әйе.
Тагын Алтым. Башымда исемдә юк. Татар халкына зур өлеш керткән татар хатын кызларының исемнәрен үтеп китә әле. Татар? Әйе, татар хатын кызларын зур өлеш керткән. Шәхес хатын. Шәхесләр әйе. Şəxslər. Yıldız Mimulina. Sizdə Kadriye Edrisovna bek zor vklad. Hem jırçılarını aytsam болып кетем. Эльфия Авзалова, Эльфине Ағзамова, Гүзел Уразова. Олар біздің Ресей бойлап біздің милләт белән таныштыралар. Эй, минем алтыным, минем бәгърем, әли-бәли итәр ул, мәдрәсәгә китәр ул, тырышып сабак укыгач, галим булып җитәр ул, тырышып сабак укыгач, галим булып җитәр ул. Йокла, йоклаем күзем, ем күзем, йолдызым, иштән якын калада, елап үтә көндезем, киштән якын калада, елап үтә көндезем, әли-бәли көйләрмен, хикәяләр сөйләрмен, бәхетле бул диярмен, сиңа теләк теләрмен. Assalamu alaykum, hörmətli jüri əzələri. Bugün biz sizin bilən Tatar xalqının milli rizqini qış tili pişirəcəyik. Qış tili üçün bizə 3 yumurta kerak bulacaq, 2 yumurtanın sarısı gına kerak bulan, yumşaq qış, şeker ını, o'simlik moyi ham un. Kesir üçün sırlı bıçaq, ham jayir üçün uqlov kerak. Hazır biz sizin bilən qovur basabız. Hazır biz xamirni bir 15 minutga yalıytırıya qaldırabız. Hazır biz sizin bilan qish tilining jaymin jayabız. Biz sizning bilan bir necha turli ittirib qish tili pishirib qaraymiz. Birinchisi, mening qort abiyim pishirgan kabi 3 qatli etib pishiramiz. Ikkinchisi, roza shashagi formasida, uchinchisi havoli qish tili. Ne uchun havoli deyarsiz? Chunki o'rtasida havo qolirga tegish. Jaymabız əzdir, jaymabızның qalınlığı 1,5 mm bulurğa tegish. Hazır biz sizin bilan sarı bıçaq bilan rombiklar kesamiz. Bu 3 qatlı qish tili uchun. Kesamiz, bu roza shashagi formasida qish tili uchun. Jayimni 2 qatlab jayamiz, bisi havoli qish tili uchun.
Май чәчрәмәсен өчен без тирән савытта пешерәчәкбез. Кыш телебез әзер, роза чәчәге формасында, һавалы кыш теле һәм 3 катлы кыш теле. Хәзер без аны шикәр аны белән бизәячәкбез. Чәй эчәргә килегез. Нури Арсланов авылда. Басу капкасыннан үтеп кергән. Бер якта күл, авыл бер якта рәхәт булып китте. Изо менән салкынча җил кирде кычакка. Зәңгәр күктән бөдрә болытларның шәүләләре суга төшкәннәр. Яр буенда уйчан сулы таулар ботакларын йып үскәннәр. Яшел палас булып җиргә ятып, ширәм үскән авыл түренә. Киң урамда, әнә, аргышта ак канатлы кызлар күренә. Рәхәтләнеп сулыйм саф һавасын. Шундый кына урама. Шул урам буйлап барам, мин юлаучы, аның кунагы. Тирә-яктан берәү дә юк монда. Тирән уйга чумып, җир танган. Шу, ширәмгә аякларын бөкләп, бер кечкенә кеше утырган. Җитен чәчле, зәңгәр күзле бала. Берәү дә юк аның янында. Капка төбендәге шул сабыйда хәят биреп утыра алга. Мин тукталдым. Шунда якын йортның тәрәзәсе ачылып китте дә, ап-ак чәчле бер картана миңа дәште. Улым, болай син нигә туктап калдың? Кем син? Кайлардан? Безгә туган тиеш түгелме? Әллә таныш йортмы? Сине күргәч, балам дип белдем үземне. Бу сабыяны киткәч туды. Әткәсенә охшап тумаштан. Балам минем фашистларга каршы, дошманнарга каршы сугышты. Синең кебек сары каеш булып, ул да шулай яшел киемнән. Мылтык кылыч тагып сау булышып, чыгып киткән иденнән. Кем син, улым? Мин ерактан дидем үзем эштән. Ник ерактан дип үкендем? Ник мин якын туган кеше түгел? Ник баласан түгелме? Ул шатланыр иде мине кычып, бәхет табып газиз баладан. Аңа бөек картлык көннәрендә шатлык булыр иде яңадан. Мин урамнан инде шау барам. Ул ята тирән тынлыкта. Беркем дә юк. Киткән хуҗалары. Кайсы эштә, кайсы фронтта. Кинәт искә төште үткән юллар, көл авыллар, җимерек кыймалар, кара кигән кабер ташы кебек басып калган йортсыз мөрҗалар. Ә бу авыл безне югалтмаган. Чәчәк исәнкый булында. Дошманнарның пычрак итекләре эс салмаган аның юлында. Авылдагы тыным сөйләмәгән. Бүген илдә сугыш барганы. Җиңү уңыш өчен сөйгән халкыны барлык өчен эшкә салганы. Сау бул ана, авыл сау бул сабый. Юллар сине якты юлларга барсын. Сезнең язмышыгыз ышанычлы, көчле кулларда. Рәхмәт, Әнисәйем. Искә төшердем, бу шигырьне мин 9 класста язлаган идем. Бер конкурста катнашкан шу шигырь белән. Остаз булдыңыз бу? Өзегез өйрәндегез? Булган, иректән кемдер күренеп торган. Хәерле көннәр, исәнмесез. Мин Галиев Инсаф Фәнис улы, Балтач районы Карелия авылы егете булам. Танылган тарихчы Әл-Мөслим мәгълүматларына караганда, Балтач авылына 1369 елда нигез салынган. Туган авылым Карелия авылы 1600 елларда барлыкка килгән. Кар күп булу сәбәпле авылны Карелия дип атаганнар дигән фикердә, шулай ук авылга нигез салучы Кари исемле бай булган дигән фикердә, Кара нугайлар белән бәйле Кара иле дигән фикерләр дә бар. Безнең нәсел Купайлар нәселе. Нәсел тамгабыз 3 туры сызык. Нәсел шәҗәрәбез 11нче буынга кадәр билгеле. Гаиләдә әтием, әнием, 2 энем белән яшибез. Норма урта гомуми белем мәктәбенең 9нчы Б сыйныфында белем алам.
Мәктәбебез белем сыйфаты һәм күп төрле конкурс олимпиада нәтиҗәләре буенча районда һәм республикада алдынгы урында бара. Мәктәбебездә эшләп килгән яшь артист драм кружогына йөрим, спектакльләрдә актив катнашам. Бу конкурста мин үземнең көчемне башка егетләр арасында сынап карыйсым килде һәм мәктәбем туган ягымдан яклап катнашам. Киләчәктә мин үземне замана белән бригадлаучы, татар халкының гына түгел, башка халыкларның да телләре, гореф-гадәтләре белән кызыксынучы, үзенең милләтенә, халкына файда китерүче шәхес итеп күрәм. Сораулар? Гаиләгездә менә сездә генә булган ниндидер гореф-гадәтләр бармы? Аерылып тора торган. Бездә генә булган юк шул, ләкин без һәрбер атна сайын әбигә төшеп бәлеш ашыйбыз. Бу инде һәр чакта шулай. Көн сайын абыйларым белән бергә көн сайын дип менә кәеф килгәндә без Карелиягә төшеп абыйларым белән гармонда уйныйбыз, шәйләр эчәбез һәм һәрбер кеше атна буена җыйган бөтен яңалыкларны сөйли. Инсаф, алар бит әле синең теге абыйларың белә дигәчтен, синең әтиң ягыннан күп бала икән белмиләр. Абыйлар дигәч алар 2-3 бала гына дип утыра торган. Ничә бала дисез? Без 10 бала, әтием. Алар 10 балалы гаилә, Карелия авылында бик шундый гаилә алар. 6 абыйм минем, 4 апай. Әтиләрнең туган. Үзләре гаиләдә 3 бала. Үзләре гаиләдә 3 бала. Әтиләр 4 бала апрель айында. Аллага шөкер кыз туа. Малайдымы? 3 малай. Минем 3-нче сөйләгән кыз булган дип бик катты көткән идем. Bütün ümitimiz diyorlar больницадан çıkkaç. Tağın malay dediler. Zavkayım pek şatlığım var eken. Birinciden o kız, bunun senin bik zor kuanış benim için. İkinciden o mimle bir günde tuva. Bir günde. 24 aprel günü mimle bir günde. Kararınız indi olabilir. İsmin neydi isim kuşmakçılar? Ben Zeynep koşuyup katım. Zeynep ettiğinden neyim mi Zeynep kuşakı Zeynep? Bu da Riza. Riza mı? Yara. Yara. Min şunda soru var, insaf buna zikintigi rus tili, tatar tili diye biz hazır bağlar da işkine şağında nişettir rus tilinde köksiyece başlar. Orta şigitleri uzara neydi tilesi yaşayır? Biz uzara iki tilde yaşayır, kuşup. Biz indi Мен өзімнің сыныпташтар белән шипши татар телендә сөйләшкән юк беркайчан. Без гелгә рус телендә, инглиз сүзләрдә чыгып китә кой вакыт. Инглизчә башлар. Минем өчен бу әйбәт түгел. Гаиләдә инде татарча. Ничек бар? Гаиләдә дигән рус сүзләре чыгып китә кой вакыт. Аңгара дөресен әйтте менә. Дөрес әйтте. Дөрес. Дөресен Шипши сөйләшү өчен гаиләдә бит тоже баланың татар телендә генә сөйләшү кирәк. Ә хәзер гаиләдә бала русча мультфильмнар карый, әти-әнисе тоже русча сөйләшә. Аның өчен татарча китаплар укырга кирәк дип уйлыйм. Нигезендә генә русча сүзләр чыгарам. Сүзләр чыгарам. Ләкин син татарча әйбәт сөйләшәсең. Әйбәт сөйләшәсең. Рәхмәт. Сораулар? Менә хәзер инде үсеп киләсеңә, күзең төшкән кызлар да бардыр. Менә кызлар ниндирәк булырга тиеш? Менә син үзеңнең тормыш иптәшеңнең ниндирәк кызын сайларың шундый? Мин үземә әлбәттә татарча сөйләшә торган кыз сөйләдем. Чөнки русча тел сындырып мен белән сөйләшергә тасым килми. Үземнең телемдә сөйләшсен кызыйма. Һәм ул әлбәттә ашарга пешерергә тиеш. Ул әхлаклы пөхтә булырга тиеш. Ул үзенең туганнарын, минем туганнарымны хөрмәт итәргә тиеш, гореф-гадәтләрен хөрмәт итәргә тиеш. Һәм инде әлбәттә менә минем белән бер йортта авылыма кайтып яшәргә теләсен иде. Авылда калырга ниятлисең? Нинди һөнәр сайлыйсың киләчәктә? Авылда һөнәр, нинди һөнәр белән яшәп була хәзер? Авылда белмим, анда һөнәрләр юк. Юк, менә син авылда яшим дисең, һөнәрсез яшәп булмый бит. Булмыш. Менә инде профессияны сайларга җыенасыңдыр бит инде. Җыенам. Кем буларга? Хәзерге вакытта мин сайламадым. Мин менә безнең ярты классташлар уже вообще 9дан китәбез ди. Мин әле 11гә калам дип, асын точно беләм. Но 11дән соң кая китәргә вообще баш эшләмим. Кем буларга, нинди һөнәр белән шөгыльләнергә вообще белмим, башыма да килми. Ләкин инсафның шундый ни бар, теге менә әйтеп фәлән бала дип. Алар бөтенесе шушы авылда йорт салалар. Аларның йортлары. Алар мине бөтен туганнарым авылда калдырасы килә.
Ничегенде син хәзер бөтенебез авылда калып, шәһәргә чыгып китәсең ди. Алар инде шушы цепочканы үздерәсе килми. Нефтяныйда эшләгәндә авылга кайтып йорт салдыларны. Менә, алар бөтенесе шушы авылда. Шуңа күрә инде ул авыл дигән сүз. Әйе. Алар Кариле авылының китап язган, аның апасы Гөлсем апа Кариле авылының китабын язды, бөтен шәҗәрәләрне аларның. 7дән 21 буынга кадәр шәҗәрә билгеле безнең. Әйе. Һәм һәрберсе үзенең эше белән шөгыльләнә. Ул әйтә бит, нинди һөнәр сөйләдең шәһәр аптырап тора. Чөнки алар үзләре эшләре белән шөгыльләнәләр. Әйе, Алмаз, синең соравың бар яга. Менә шушы сорауга дәвам итеп, күңелдә нинди юнәлештә син күңелендә менә шу профессия ята? Нәрсә белән кызыксынасың? Әлбәттә сәнгать ягында мин үземне Әле билгеле түгелме? Сәнгать ягында һөнәр булырга тиеш. Мин үземне бүтән золма китерә алмыйм. Инде спектакльләрдә уйнау, мине тоже бүтән кеше спектакль уйнатасы килә. Абсолютно точно. Хәерле көннәр, исәнмесез. Мин бүген сезгә бабаем, сугыш һәм хезмәт ветераны Галимҗанов Әбүбәкер Галимҗан улы турында сөйләп китәсем килә. Бабаем 1912 елның 31 ноябрендә Кариле авылында туган. Башлангыч сыйныф белемен Кариле мәктәбендә ала. Балачактан авылда крестьян хезмәтенә чыныгып үсә. 1932-1934 елларда Кызыл армия сафларында хезмәт итә. Хәрби хезмәттән кайткач, МТСта эшләвен дәвам итә. Кыйммәтле кадр буларак Ватан сугышы башлангач та аны хәрби хезмәткә чакырмыйлар, бронь бирәләр. Әмма 1942 елда каяндыр командировкадан кайтканда ул облавага эләгә һәм поезддан төшерелеп фронтка озатыла. Бабаем иң авырларның берсе булган каһәрле Волхов фронтына эләгә. Укчы полкта наводчик булып, мондагы авыр, озакка сузылган позицион сугышларда катнаша. Соңыннан Балтик буе республикаларын, Польшаны азат итүдә, Германиянең башкаласы Берлинны алуда катнаша. Сугыш елларында күрсәткән батырлыклары өчен бабам 1-нче дәрәҗә Ватан сугышы, 2-нче һәм 3-нче дәрәҗә сугышчан дан орденнары, батырлык өчен, Варшаваны азат иткән өчен һәм башка бик күп сугышчан медальләр белән бүләкләнә. Тыныч хезмәткә кайткач, ул Балтач МТСында трактор бригадасы бригадиры, Тимирязев исемендәге колхозда тракторчы булып эшли. Бабаем 1991 елның октябрь аенда вафат була. Кабере туган авылы Кариле зиратында. Сугышта һәм тыныч тормышта күрсәткән батырлыклары өчен туган авылның почетлы гражданины, якты йолдызы буларак Кариле тарихы һәм буразалар хәтер китабына кертелгән. Мәктәп музеенда стендта урыны бар. Бүгенге көндә бабайыбызның исемен мәңгеләштерү буенча эш алып барыла. Авылыбызның яңа урамына аның исемен бирергә телиләр. Мин бабаем белән горурланам. Һөнәр утта янмый, суда батмый торган хәзинә. Һөнәрле булу, гәүһәрле булудан 1000 артык. Һөнәрле ком өстеннән көймә йөздерә. Борынгы заманнардан бирле халык осталары төрле бизәкләр белән өй кирәк-яракларын, капка койма, тәрәзә йөзлекләрен, кием салымын бизәделәр. Татар милли орнаментның төп бизәкләре чәчәкләр, үсемлекләр. Орнамент сүзе латин теленнән алынган бизәк дигәнне аңлата. Кабатланып килүче симметрик бизәкләр тезмәсе орнамент дип атала. Иң беренче милли орнаментларны татар халкының милли киемнәрендә, калфак, күлмәк, камзул, читекләрдә, яулыкларда очратырга була. Шушы бизәкләрне халкым өй җиһазларын, капка койма, тәрәзә йөзекләрен бизәргә дә кулланган. Минем әтиемнең энеләре Ранил һәм Рәмис абыем да нәкъ менә тәрәзә капка коймаларына бизәкләр төшерү һөнәре белән шөгыльләнәләр. Бүген мин әтием белән тәрәзә йөзлеге ясап карыйм. Иң беренче эш итеп тәрәзәнең үлчәме алына. Сызым сызыла, бизәкләр сайлана. Милли бизәкләрне әби бабайларыбыз кулдан агачны уеп кисә,
Бүген исә заманча җайлашмаларда лазер ярдәмендә киселә. Әзер бизәкләрне матурлап, тәрәзә каркасына төсәбез, беркетәбез. Тәрәзәнең өске өлешенә ләлә чәчәкләре тезеп бизәдек. Ян ягына яфрак элементлары, уртага ләлә чәчәге куйдык. Тәрәзә каркасын җыябыз. Безнең милли тәрәзә йөзлегебез әзер. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Мин сезгә үземнең яңа спектакльдән үзек тәкъдим итәм. Әсәрнең исеме Убырлы карчык әбием, авторы Галимҗан Гыйльманов. Тукта. Тошым карая башлады бугай. Әнә бит ул, әле генә күк таш иде. Хәзер кара ташка әйләнде дә куйды. И тошкаем минем, мең рәхмәт сиңа. Әнкәмне терелдә торган, үлән үскән, аланга килеп җиттем бит. Тәңремә, аның ташына мең савап, мең рәхмәт сиңа, Тәңрем. Шушы була микәнни, убырлы карчык аланы. Шулайдыр дигән идем. Тик кайда? Кайсыз икән соң ул? Сабагында яшәү су булган үлән бөртеге. Әнкәем бик авырый минем. Нык авырый. Аны шушы урманда үскән тере үлән генә коткарала диләр. Бер бөртек үлән генә бит. Күп кирәкми. Ул инде мине югалтып, әллә ничекләр кайгырып беткәндер. Әгәр дә минем каршыма убырлы чыгып, әнкәм өчен өзелгән үлән урнына үз җаныңны бирәсеңме дисә? Убырлы әби, мә, җанымны ал, үләнне генә бир. Мин барысына да риза, диям. Баласы үлсә, әнисенең терелүе нигә кирәк диярсез сез? Юк, алай түгел, түгел. Ул авыру хатын минем әнкәем бит, кадерле әнкәем. Ул үлсә, мин ничек яшим ди? Мин аны ничек тә коткарырга тиеш, беләсезме? Коткарырга тиеш. Әнкәем, бир миңа ул үләнне, бекәй, бир. Зинхар өчен, бир! Мин кыш кызы, февраль кызы. Күңелемә кышның аклыгы, бишек җырлары аша әнкәм назы. Әпкәм әкиятләре аша йөрәгемә илһам. Әтиемнең көчле куллары аша яшәүгә көч, бабамның гармун моңнары аша халкыма мәхәббәт ингән миңа. Мин бит әле беренче, гаиләдә беренче бала, беренче онук. 2008 елның
Февралендә Токталачык авылында дөньяга тәүге аваз салган сабый. Шуңамы мин беренче булырга яратам. Мин Актаныш районы Пуща авылыннан Нуриева Ләйлә Айзат кызы. Әбиле бабайлы аппак мөрҗәле, тәрәзәләре кояшта балкып торган өйдә 6 ел яшәдек без. Әти-әнинең эш урынына бәйле рәвештә күчендек. Бүген мин Пуща авылының 9 сыйныфында белем алам. Татар теле, татар әдәбияты, технология, яшь җитештерүче олимпиадаларында катнашып, муниципаль этатта җиңүләр яуладым. Үз эшчән хезмәт минеке. Җыр бию, нәфис сүз, конференц номинацияләрендә йолдызларым бар. Мин мәктәп президенты, алдынгылар хәрәкәте әйдәүчесе буларак Мәскәүдә Россия халык казанышлары күргәзмәсендә булып кайттым. Кичкенәдән якташлар шигырьләрен яратып укыдым, ятладым. Алар үрнәгендә шигырьләр яза башладым. Республика күләм илһам, Камил Афзал, Иделем Акчарлыгы, халыкара глаголица бәйгеләрендә җиңүче булдым, бүләкле урыннар яуладым. Узган җәйдә Сөн буе гүзәле 2023 исеменә лаек булдым. Шулай ук 2023 елның көзендә кечкенә китабым басылып чыкты. Үземне татар журналисты буларак күрәм. Ана телебезне саклап калу бурычым дип саныйм. Әлеге бәйгедә катнашуымның кечкенә тарихы бар. 2016 елда туган авылым Токталачыкка бөтен дөнья татар конгрессы кунаклары килде. Мәктәпкә кергәндә аларны каршы алучыларның иң кечкенәсе булсам да, шунда аларга карата соклану хисе туйды. Мин дә шулай чын татар кызлары кебек киенеп, калфаклар киеп йөрисем килә иде. Һәм менә 10 елдан соң диярлек мин ак калфак оештырган бәйгенең 3нче турында. Бу зур бәхет. Кул эшләре ул күңелгә һәм җанга ялыга торган шөгыль. Тәрәс төпләрем гөлләр белән тулган, ләкин миңа алар гына җитми. Мин төрле материаллардан гөл чәчәкләр ясап карадым. Кафре кагазыннан ләлә чәчәкләре, атлас лентадан, бәйләү җебеннән гөл чәчәкләр, сабыннан чәчәк бәйләмнәре ясыйм. Шулай ук бисердән төрле төзәнү әйберләре, йөзекләр, сәйләннәр, беләзекләр күрәм. Киемгә рәсем, төрле язулар төшерү хәзер модада. Мин монда да эшләп карарга булдым. Мин үзебездә суши роллар ясыйм. Буларның икесе буенча да заказлар кабул итәм. Шулай ук кирәге чыкса машинага утырып кирәк-яраклар да тегәм. Мин шулай тормышта үземне сынап карап, күңелемә якын һөнәр эзлим. Заман да шуны таләп итә. Ничек кенә булса да, илемә, телемә, милләтемә тугры каласа иде. Татарстанның иң беренче таң ата торган Актанышымнан, ак илемнән сезгә кечкенә күчтәнәч алып килдем. Шул күчтәнәчемне сезгә үзем иҗат иткән шигырь белән тапшырып китәргә рөхсәт итегез. Актаныш чәкчәге балкып тора табын түрендә, шул чәкчәккә карагач, шигырь туа күңелдә. Балда майда йөзгән чәкчәк, әби бабам мирасы, ак сөлгегә куеп кына, аны саклап тудасы. Балдай майдай татлы булсын, безнең алда киләчәк, ак сөлгедә балкып торсын, татар ашы бу чәкчәк. Рәхмәт, бу сезгә күчтәнәч. Киемнәрен бик матур үзенчәлекле кайдан алдың? Үзеңнекеме? Тиктердеңме? Тиктердек. Үземнеке инде хәзер. Бу конкурс өчен махсусмы, әллә инде алданрак тиктереп булган? Шушы конкурс өчен махсус тиктердек тә һәм калган булган конкурсларга да шушы киемнәрне киеп йөрергә насыйп булсын дип шат калам. Насыйп булыр дип шат калам. Шигырьләр язасың, берәр шагыйрь сиңа маяк булып торамы? Әлбәттә. Ике шагыйрь бар. Берсе якташларым иде, берсе Камил Афзал, икенчесе Ленар Шаих. Ленар Шаихның мин мәхәббәт турында шигырьләреннән күбрәк илһамланып андый шигырьләр язам. Камил Афзалның юмор сатирасына ияреп, мин күбрәк шул өлкәдә иҗат итәм. Ләйлә, Иделем Акчарлыгына катнаштың димме? Килмәде. Әсәр белән искә төштең. Катнаштым. Прозадан? Прозада да минем прозадан да инде мин шул Камил Афзалдан да күбрәк алам. Анысы прозада минем алай маягым юк дисәм дөресрәк булыр. Күбрәк нидән тормыштан алынып языла проза әсәрләре. Бу китапларны мин сезгә бүләк итеп калдырмакчы идем. Рәхмәт итеп алыгыз. Рәхмәт. Сезнеңчә, чын татар кызына нинди сыйфатлар хас булырга тиеш? Чын татар кызына беренче чиратта ул үзенең туган телен белергә тиеш, үзенең милләтенә тугры булырга тиеш, шулай ук гореф-гадәтләрне белеп, аларны төгәл башкарырга тиеш минемчә. Һәм шулай ук заман белән бер адымда барырга тиеш. Киләчәктә кем булырга җыенасың? Киләчәктә лоббиста журналистика өлкәсенә китәргә җыенам. Кайсы басмада эшләре менә Татарстанда безнең чыгучы басмаларны кайсы синең күңелеңне җәлеп итеп тора?
Бәлки телевидение әллә ки басмам. Басма. Хәзерге вакытта мин Көмеш Коңгырауда хәбәрдар булып торам. Актаныш таңнарында шулай. Мин Идел журналында эшләргә теләр идем. Киләчәктә була берсә. Яхшы, алайса, нинди журналистларның иҗаты белән кызыксынып барасың, кемгә күзәтеп барасың? Энҗе Габдуллина, безнең үземнең туган ял авылыннан журналист, ул көрәш белән күбрәк көрәш темасына алып бара. Мин шуның белән кызыксынып, шуның социаль челтәрләреннән дә карап барам, аның иҗатын дисәм эшен. Татар кызында җиңгән кызык. Мин аны аңладым дине. Бүгенге заман социаль челтәрләр белән аңлашыла. Безнең тәлеге журналистлар бар, үрнәк булалар. Анысы килә тарихи яктан, теге социаль челтәрләр ул заманча бар бит без бераз гына тарихны да белергә тиеш. Ал яшьтәге журналистлар сезнең яктан да бик журналистлар чыккан бит инде. Ни, әсритем. Лилия Габдуллина. Bir qara ketsek kimler var sizde? Yaxşı ide alaysa özünüzün yaptağılarını nasıl anlatayım? Liliya Gabdulлина. Zira. Yok, Lilia'da dürüst ayta ol. Lilia'da bizning yine meydanda işleyen. Yok, anısını bildim. Özümüzdeki gene. Aytып qara kim? Класс җитәкчем Мулакалиева Гөлназ апа, ул да шулай ук республика күләм һәм район күләм газеталарда журналист буларак чыгыш ясый. Эльмира Пасакирова. Кайда эшли хәзер Эльмира апа? Бойсар кызыл безнең. Хәзер дә эшли әле ул. Кайсы басмада эшләгән белмисең? Юк, кызганыч. Сөйликә журнал. Элек ялкынны җитәкләде ул, редактор булып. Хәзер Сөембикәдә эшли. Айсылу бар. Айсылу барады безнең. Әлфия Самат, Кырмашныкы. Төркиядә хәзер иҗат итә бер журналист аны беләсеңме? Ашкын. Ашкынны хәзер әйтәсең. Исемен оныттым, хәзер әйтелмим. Фамилиясы Туркилә. Акшурина. Айзирәк. Бер мәктәптә укыган булырга тиеш алар, сезнең Пушада укыган булырга тиеш ул. Мин Пушада күптәннән түгел генә әле. Күченеп килдем күптән түгел генә. Токтаныштанмы? Юк, Актаныштан. Актаныштан үзенә Пушындагы. Нинди композиторларны беләсең син? Композитор. Иң беренче үзегезнең сәнгать мәктәбеннән башлап китә, хәтта яңа Пушанмысың бит Пушада. Шамсу Мөхәммәтов. Шамсу Мөхәммәтов Вилдар, бик күп җырлар анайы. Ул минем күшемдә генә тора. Пушада. Хәр Актанышка күчтек. Анда кем? Анда Инсаф абый, Хәбибуллина. Хәзер Казанга күчтек әле. Азат абый, Нургалиев. Аю, Азат абыйның көй язмый. Җырлый ул, җырлый. Юк, Азат бар, Азат, дөрес әйтәсең син. Юк, композитор Азат бар. Әйе, Хусаинов, Азат Хусаинов. Шуны әйтәм, әкче булды ул. Шуңа. Тагын нинди композиторларны беләсең? Хәзерге кандай? Юк, Электәнгеләре булса да ниндиләр татар композиторларын тагы кемнәр? Әй, тарихи яктанрак. Рөстәм Яхин. Әйе, дөрес. Садык. Салих. Салих, әйе. Ул да шушылар миңа җиткән, минем үземнең ниме, әйләнәме. Әйе. Безнең хәзер шулай алар. Belli derbu medresede gider bu tırışıp sabah okumuş Galim bulup gider bu tırışıp sabah okumuş Galim bulup gider bu Yukla oğlum yum kuzen Yum kuzen yıldızım Kiştem yokum kolada Yıla bu de gündüzün
киштен йоған қалада, йылап үтә күндізің. Әлли-бәлли көйләрем, хикәятләр сөйләрмен, сиңа теләк теләрмен. Бәхетле бул диярмен, сиңа теләк теләрмен. Бәхетле бул диярмен. Бүген без сезнең белән татар халкының ризыгы кош теле дип аталган чәйдәм әзерлибез. Моның өчен безгә 4 йомырка, чеметем тоз, 0,25 грамм разрыхлитель, 350 грамм он, кыздырыр өчен 1 литр сыек май кирәк булачак. Иң башта йомырка белән тозны бергә кушып, миксер ярдәмендә 5 минут дәвамында булгатабыз. Әлегә массага иләнгән унны кушып, йомшак камыр басабыз. Әзер камырны 15 минутка алып куябыз. Камыр ял иткәч, 3 кисәккә бүләбез. Җәймебезнең калынлыгы 3 мм-дан артмаска тиеш. Махсус пычак ярдәмендә ромб формасында кисәбез һәм кап-кайнар майда пешерәбез. Тишекле чүмеч ярдәмендә майын саркытабыз, савытка салып, суынырга калдырабыз, аннан соң шикәр уны сибеп бизәп куябыз. Шулай ук әлеге камыр белән без заманлаштырып чәкчәк формасында да кош телен тезә алабыз. Моның өчен әзер җәелгән камырыбызны көнбагыш майы белән майлыйбыз, беренче яртысын икенче яртысына каплыйбыз да уклау белән һавасын чыгарып бетерәбез. Киңлеге 6 см булган тосмалар кисеп, аларны үз чиратында 2 см кисәкләргә бүләбез. Кызган майда кыздырган вакытта 2 катыл камыр кисәкләре бөтерелеп чыгарга тиеш. Аларны тишек чүмеч белән алып, майын саркытабыз. Сироп белән булгатабыз. Сироп өчен 100 мл су, 200 грамм шикәр комы кирәк була. Икесен бергә кушып 7-8 минут кайнаткач, 3 аш кашыгы бал салып, 3 минут кайнатып бетерәбез. Кош телебез әзер, ашларыгыз тәмле булсын.
Hayırlı gün hürmetli cemaat. Менә biz 7-нче ел инде Butun Dünya Tatar Конгрессы һәм аның каршында эшләүче Ак Калпак оешмасы бик зур бәйге үткәрәбез. Сезнең өчен ничектер, ләкин безнең өчен бик зур, чөнки регион ара бәйге бу. Бу ел безнең 11 регионнан егетләребез һәм кызларыбыз катнашты. Барсы 162 бала көч сынашты. Булар инде 15, 16, 17 яшьлек егетләр һәм кызлар. Бу елгының яңалыгы без бу ел егетләрне дә чакырдык. Моңа кадәр безнең кызлар арасында гына барды. Ләкин егетләрне чакырырга уйлаштык, ул безнең күптәнге хыялыбыз иде. Ул хыялны тормышка ашырдык һәм аңладык. Чынлап та кызларны, егетләрне бергә чакырырга кирәк икән дигән. Кызлар да үзгәрә, егетләр дә икенче төрле. Егетләрнең үз фикере, кызларның үз хулкы. Менә шуңа күрә без төрле яклап көч сынаштык. Монда мин үзләренә дә әйтеп куйдым, һәм инде без шуны әйтәбез дә. Лауреатлар, дипломатлар дигән әйберне ул ярыш арасында килеп чыга торганда шундый күрәсез күренеш. Чынлыкта улар барсы да безнең 15 баламында барсы да җиңүчеләр. Һәм аларны көч сынаштык кай якларда. Инде күбегез күреп тә бетергәндер нәрсәләр эшләгәнне. Кичә без иң беренче эш итеп башладык. Сәйдә Мөхәммәтҗанованың үзенең студиясыннан. Күбезне шунда ук бүләктә әйттек. Алар инде өйгә кайткачында дәвам итсеннәр дип, бу эшне инде туктап калмасын дип, хәтта сезгә дә өйрәтерләр, өйрәнергә тырышыгыз, эне сеңләрне өйрәтерләр. Менә алар ике һөнәрне бер юлы үзләштереп кайтып китәләр. Аннан соң без булдык Шиһабетдин Мәрҗани мәчетендә һәм бу мәчетнең хәзрәте белән очраштык. Безнең бу Мәрҗани мәчете турында аңлатасым килә. Иң беренче инде тарихын кыскача гына сөйләсем килә.
ondan indi bugün biz başladık birinci işini bütün Dünya Tatar Kongresi'nden. İng birinci biz bütün Dünya Tatar Kongresi boyunca seyahat kıldık. Yani nindi bölükler işli, nindi komitetler hizmet kuya, nişe bizning şit ilde, nişe regionda kimler bilen hizmetleştikte biz olar bütünsünde beyne söylerlik sizge bileler. Hem indi ikinci ilişte bugünkü günün biz bütün Dünya Tatar Kongresi'nin zalında olar bilen engeme ornaştırdık. Hem olar üzerinin konsert numarları bilen bizge çıkış yasadılar. Hem ondan sonra biz Dvoryanskiy Gnezdo deganmanda big motor restoran var. Şunda yöneldik. Kızlar bizning ülüş için komra hazırladılar özleri. Yigitlerimiz ülüşünün işini hazırladı. Bu endi ne işin bulay işleybiz? Siz mene gelecekte bulaşan etiler hem eniler birbirinizge yardımlaşıp her vakitte. Bu ilk kişi, bu kız kişi deyip tugul, her bir kengeş tavuş etkende de yardımlaşa bilirge üretsin için. Biz birge, aile ol birge bulurga tişteyip. Ул өлüşlerini үзüz bilen iyertip yürtemiz, karı üzerine iftarda oşatıp karıyız. Tem ne bulganmı, nişik gelip çıkkan, lakin üzleri tutup kararga tiyiş bulup duralar. Ondan sonra biz yöneliş aldık gündüzge oştan sonra texnikumga, bizning sanat texnikumu var texniski uramında. Onda biz en birinci olar bilen kul işleri bilen şugullandık. Kızlar bizning üzerine taşlardan bilezikler jinlar, yigitler bizning kul bile, iğne bilen üzerine işlediler. Üzlerinin kartların koya turgan joylanma. Onları biz birgelep sport zalda rahatlanıp olar bilen tatarça biydik. Ondan sonra vals eğlendik. Ondan sonra onlarga voleybolga oynarga kaldırdık da özümüz jıyılıp kengeşleştik.
Türlü yoqtan балаларын сынадык. Бала булырга мөмкин кул эшенә оста, сәнгать ягыннан юк. Сәнгатькә оста, кул эшеннән юк. Бөтенләй беренче тапкыр аяк баскан балалар да бар, яшерен батырын түгел. Менә һәрбер баланың төрле яктан. Инде өлешне бүгеп бетермәгәндә кызларыбыз бар, ашылып калган өлешләр дә бар. Менә без bütün яктан да һәм берсе-берсенә мөгамәләсендә карыйбыз. Алар белән менә безнең Шәмсия ханым, Киров өлкәсенең безнең Аккалфак җитәкчесе көне буе алар белән булды. Һәм төнне дә алар белән калды. Чөнки безгә аларны күзәтергә кирәк, карарга кирәк һәм Камилә шулар белән безнең куна төнә шулар белән. Иртәнге сәхәргә дә шулар белән һәр вакыт, һәр даим аларны күзәттек, алар белән бергә булдык. Күзәтте дигәчтә без надзиратлар күп тормадык. Алар белән бергә аралаштык һәм һәр баланың кайсы яктан мөгамәләсе безгә бик нык ачык күренә. Шуңа күрә алдан җибәргән bütün видеоларда, bütün иншаларда, bütün анда безнең дипломнарда, бөтенесе дә бу балаларга керә. Нишләп алай микән, нишләп булай микән дип сез аптырасагыз, безнең янга килегез, без сезгә кайсы яктан баланы әле эшләргә кирәк, кайсы яктан әле бик иешеп бетмәгән җирләр бар, без сезгә әйтә алабыз. Чөнки һәрберебезнең жюриның кулында үзенең билгеләмәсе. Ләкин мин тагын бер кат әйтәм, алар безнең барсы да җиңүчеләр. 162 бала арасыннан 11 регионнан килгән бала арасыннан безнең 15 егетебез һәм кызыбыз биредә чыгыш ясады. Шуңа күрә инде без көрәшкәч, лауреаты да була, гран-при да була, дипломаты да була. Һәрберсен матур итеп кабул итә белсәгез иде. Бүләкләргә килгәндә күресез, һәрберсенә без берсендә кимсетерлек бүләкләр алмадык ки, бүләкләрбез бик әйбәт. Аллага шөкер, аларга файдалы бүләкләр. Шуңа күрә инде без бу өлешне ачып җибәрәбез. Һәм инде Силексәг үзегез инде яңа чыгышлар ясарсыз. Иң беренче без котлау өлешенә күчәбез. Иң беренче без котлыйбыз кызларыбызны. Чөнки кызлар әйтләр эш эшләткәндә малайларны беренче кертеп җибәрделәр егетләрне. Чөнки алар сорау алганда, ягъни киңәшмә үткәргәндә, алар белән сөйләшкәндә, концерт номерларында безнең егетләр беренче килде. Котлаганда беренче кызлардан башлыйбыз. Әйдәгез. Дипломат исеменә 7-нче Бөтен Россия Аккалфак укучы кызлар һәм егетләр бәйгесенең дипломанты Тәтеш районыннан Шакирова Олиса Азат кызы. Менә Тауфик Әйдинең китабы бар. Егетләргә бүген Марс абыегыз аңлатып чыгарды. Тауфик Әйди беренче чит илләргә таралган татарларны өйрәнүче кеше. Аның үзенең китабы белән 5 томлык китап Тауфик Әйдинеке. Бик зур багаж бу алар өчен. Менә безнең Оренбург өлкәсеннән эшләтеп кайтардык бу шундый шын ташлардан калфак. Һәм Оренбург, күрәсезме? Безнең инде Оренбургта Булат бар, үзебезнең Аккалфак җитәкчесе. Безнең шәлләр белән шөгыльләнә, кулдан эшләнгән паутинка. 19-нчы гасыр кызларыннан кайып биребез. Дипломат исеменә Ибатуллина Әлфизә Илнар кызы, Саба районы. Хәзер менә безнең белән елда 7-нче ел инде жюри әгъзасы булып Закирова Гөлүсә безнең инде сез беләсез Гаилә һәм мәктәп журналында, шулай ук Идел журналында редактор булып эшләгән ханым. Хәзер дә шул юнәлештә эш алып бара. Гөлүсә Закировага сүзне бирәбез. Рәхмәт. Иң беренче чиратта мин монда катнашкан балаларның әтиәниләренә һәм аны әзерләүче
ханымнарга бик зур рәхмәтемне белдерәм. Бу ел чыннан да без карап торабыз, әйме, ел сайын карап барабыз бит инде. Бирдә катнашучы яшьләребез, алар шул дәрәҗәдә матур әзерләнеп килгәннәр. Алар инде әйтерсеңлә моңарчы булган конкурсларны өйрәнеп, шулардан камилләшкән шикелле. Безгә әлбәттә катлаулырак булды. Шулай да безгә катлаулы булу бер хәл, аларның үзләренә хәзер бик зур җаваплылык йөкләнә. Моннан соң алар үз якларына кайтып, үзләре булганны, өйрәнгәнне дусларына, иләрендәге әниләренә, апаларына, классташларына һәм инде булачак үзләренең гаиләләрендә кулланырга тиешләр һәм кулланырлар дип ышанабыз. Чын күңелдән ихластан котлыйм, әлеге бәйге дәвамлы булсын. Киләчәктә инде без тагын шундый тәртипле егет кызларыбызны күбрәк күрергә телибез. Һәм безнең диплом белән бүләкләнә дипломант, ул инде бик сөендек без Киров өлкәсеннән катнашучы кызыбыз булганга Алина Шәйдуллина, без сине бирегә чакырабыз. Алина шул кадәр матур итеп Хәдишәне мин инде күптәннән тыңлаганым юк, Муса Җәлилнең Хәдишәсен шул кадәр шәп итеп сөйләп күрсәтү, классикларга мөрәҗәгать итү һәм инде әлбәттә ул үзенең башка яклары белән дә үзен күрсәтте. Алина, котлыйбыз. Киләчәктә уңышлар сиңа, яме. Әлбәттә, безнең тагын бер номинантыбыз, мин бик яратып калдым әлеге кызыбызны, һәм киләчәктә үземнең яңа исем дигән проектка да чакырдым. Ул бик яхшы иҗат итүче кызыбыз Актаныштан Ләйлә Нуриева. Котлыйбыз һәм хәзер инде мин инде шулай ук Кадри апа сезне чакырам. Әйдә, тәкъдим итегез, кемне чакырабыз без? Хәзер менә безнең белән нәкъ шулай ук бик күп еллар бергә эшләгән. Хәзер бу вакытта электән ул Ялкын журналында эшләде. Безнең журналист иде. Хәзер инде ул безнең федераль университетта эшли. Хаялилова Рәйлә. Әйдәгез. Барыгызга да хәерле кичләр. Biz indi biraz гына дулкынланабыз да, чөнки һәрбер балабыз, һәрбер егет, һәрбер кыз, алар инде бүген һәрберсе җиңүчеләр. Бүген генә түгел, кичә һәм бүген бик күп әйбергә өйрәнеп кайттылар һәм үзләрендәге бу үзгәрешләрне алар иртәгә үк туган җирләренә кайткачтан ук сизәчәкләр инде үзләренең башка кеше икәнлекләренә. Һәм егетләр, кызлар, минем әйтәсем килә, без инде жюри сезгә төрле сораулар бирдек, әңгәмә үткәрдек. Һәм берегез дә үпкәләп калмасагыз иде, нишләп миңа шундый уңайсыз сорау бирделәр, нишләп миңа шундый катлаулы сорау бирделәр дип. Мин сезгә бу сорауларның сирен ачасым килә. Без сезгә шундый сораулар бирдек, сезгә киләчәктә шушы сорауларга карап, кайсы якка таба үсәргә юнәлеш бирерлек сораулар. Һәм менә мин шушы сорауга җавап бирә алмаган идем бит әле, яки тулысынча җавап бирә алмадым, димәк миңа бу өлкәне күбрәк өйрәнергә кирәк. Шәхесләр турында, музыкантлар турында, композиторлар турында өйрәнергә кирәк дип, һәрберегез үзегезгә менә бу сорауларны ниндидер бер теге әйтәләр бит әле рус телендә вызов дип, татарча менә шушы яктан юнәлеш алып, шушы яктан миңа үсәргә кирәк икән дип, үзегезгә файдалы итеп алып кайтсагыз иде. Бүген барыгыз да молодцы, барысы да уңганнар, булганнар. Барыгызга да сыкландык һәм киләчәктә дә үзегезнең шушы татар кызы, татар егете дигән сүзне горур йөртсәгез икән. Уңышлар телим. 3нче урын алган кызыбызның исемен әйтәчәкбез. Ул безнең Бәдертдинова Әлфиназ. Сарман районы. 3нче урынга безнең художник, рәссам Луиза Шамсуддинова шул эшләгән калфакны бүләк итәбез инҗидән. Һәм Айрат Шамсуддинов рәссам эшләгән без инде шын ташлы көмеш алка бүләк итәбез.
алган кызыбыз безнең Исмәгыйлова Диана. Чистай районы. Нәрсә әйтеп узасым килә, менә Дианага да без иң катлаулы сорауларның берсен бирдек. Ул да булса безнең бала тугач 40 көнгә кадәр нинди гореф-гадәтләр үтәлергә тиеш дип. Безнең Диана уңайсызланмыйча, каушамыйча шул йолаларның барсысын да бик матур итеп аңлатып әйтеп узды. Бик сокландык сиңа, Диана. Уңышлар телибез. Бу безнең укыган вакытта ук, Айзиләбез укыган вакытта ук җиңеп чыгып, безнең белән хәзер 3нче ел мисен жюридә? 4нче ел икән инде. Жюридә хәзер менә 3нче курстамы син хәзер? 3нче курста югары уку йортында укый. Һәм һәр елны жюрига килә хәзер. Мин мондый зур чарада 4нче ел рәттән жюри составында катнаша алу мөмкинлегенә бик шатмын. Моның өчен аеруча Кадрия Рәисовна бик зур рәхмәт. Күрәм, елдан ел кызлар һаман остарганнан остара бара. Һаман да һәр ел сайын урынны бирәсе кыен. Барысы да беренче урынлык шикелле. Мондый бәйгеләр күбрәк булсын иде, чөнки Ак калфак шикелле бәйгеләр татар милләтен, татар телен үстерүгә бик зур өлеш кертә дип уйлыйм мин. Һәм хәзер сезгә беренче урын алган кызны тәкъдим итәм. Ул да булса Сабитова Азалия Ленар кызы. Нәкъ шундый бүләкләр күрдегез. Менә күрәсезме, аның үзенең калфагы гран-при алып, алтын җепләр белән чигелгән калфак. Шул вакытта бирелгән калфак. Менә гран-прига кем микән дип аптырап та торасыздыр, карап та торасыздыр. Бердән-бер кыз калгач инде аңлый торгансыздыр. Ул безнең Зәй районыннан Хөснетдинова Әминә Рөстәм кызы. Менә күрәсезме? Алтын җепләр белән чигелгән безнең калфак. Безнең көмеш беләзек һәм шын ташларда өстә эшләнгән көмеш алкалар. Безнең егетләребез нишен күңелдән тәбриклибез. Иң беренче премьер-министр урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессының безнең милли шура рәисе Васил Габдулгаязов Шахразиев исеменнән тәбриклим. Инде аның ярдәмчеләре, алар бүген Марсавы Тукаев янында да булдылар, алар бөтен янында булдылар, алар һәрберсе аларга үзләренең теләкләрен җиткерделәр. Инде бездән гомумән егетләр сез булдырасыз, афәрин. Кызларыбызга менә дигән егетләр үсеп килә. Егетләр безгә менә дигән кызларыбыз бар. Инде безнең теләгебез татар кызларына өйләнеп, татар егетләренә кияүгә чыгып, менә дигән татар гаиләләре құруыгызны телибез. Һәм инде егетләребезне бүләкләүгә күчәбез. Беренче дипломатыбыз Хаҗиев Динислам. Безнең егетләребезгә һәрберегез кызыксына торгандыр. Һәрбер егетебезгә бер үк маркадагы төрлесе сәгатьләр. Нинди марка дип аталады? Casio, алар үзләре белә инде. Casio бу соңгы маркалар иң әйбәт дип атала инде. Һәм түбәтәйләр, шул ук вакытта китаплар. Түбәтәйне салдырып тора. Динисламга безнең көрәшче, татар егете көрәшче сыйфаты хас. Динисламның ул ничектер салынган,
киләчәктә безнең юрист булырга әзерләнүче егетебез. Ләкин безнең менә төрле яктан безнең алар белән эшләп тирәсе тагын әйберләребез бар. Алар безнең битнесләр белән шулай бит дисәм. Молодец. Леногорский Саитов Рамил. Сәйитов Рамилне әйтәм, иң яхшы курайда уйнаучы. Мөхәммәтҗанов Инсаф Фазыл улы, Тәтеш районы. Әлеге егеткә без барыбыз да гашык булдык. Киләчәге бик матур булсын. Бу безнең Кукмара районыннан Ислам Губайдуллин. 3-нче урын. Бу җегетне дә бик яраттык. Бик каты матур би, вальсында бик оста башкара. Башка яктан да бик килгән җегетебез дип кырыйдан бик сөйнеп утырдык. Шәп киленнәр насыйп итсен әнисенә. Шул кадәр сөйнеп утырдык менә ихлас күңелдән. Бу безнең Инсаф Галиев Балташтан. Барыбер менә кешенең мөнәсәбәте, аның янәшәдә булганнар белән аралашуы, ишек ачып кертүе, синең кулыңнан пакетларыңны күтәрешүе, шунсына да игътибар итмичә кала алмадык. Һәм инде үзе елмаеп кына тора. Әлбәттә, ул безнең Айнур Батыршин Оренбург егете. 1-нче урын. Birinci bizim Grand Prix'ni birer için Rayla әйдәгез бирегә. Әйдәгез сезне чакырабыз. Ничәнче ел? Нинди катлаулы сораулар биргәннәреңне яна? Bizning Grand Prix iyesine bugün şundan da bir zor sınav zorga to'g'ri keldi. Naq mana аңа иң катлаулы сорауларны бирдек. Үпкәләп калмас инхар. Без синең һәр вакытта да шундый зирәк, акыллы, ишен баһадир булуыңны телибез. Һәм безнең Grand Prix иясе ул Нургалиев Йосыф. Казан шәһәре. Беренчедән мин үземнең рәхмәтемне әйтәсем килә гаиләмә, әниемә һәм укытучыма, чөнки алар мине әзерләделәр. Алар булмасалар, мин монда катнашмас идем. Төннәр буе утырып, бөтен калганнарын мин искә төшердем кичә генә. Ә инде әңгәмә карар өчен мин барсын да әниемә һәм үземнең укытучыма бик рәхмәтлемен. Һәм инде сезгә дә жюри әгъзаларына мин бик рәхмәтлемен. Мин инде рәхмәтемне белдерәсем килә укытучыма, әтимә, әниемә, жюри әгъзаларына һәм инде конкурсантларга. Чөнки чынбарлыкта миңа бик тә кызык булды шундый көчле укучылар белән көч сынашырга. Тагын бер бик зур рәхмәт.